Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Аллаһ Тәгалә очрашуларыбызны хәерле кылсын. Менә бүген шушында матур итеп очрашкан шикелле, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтендә дә очрашуларыбызны барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Менә адәм баласы бу дөньяда яши. Ике, аның ике әманәте бар, ике бурычы бар. Менә шушыны ничек үтәгәнгә карап, аның бу дөньялыгы да бәяләнә, ахирәте дә бәяләнә. Бөтенегез дә беләсез инде, Аллаһ Тәгалә Әгъраф сүрәсендә бар ул. Менә дөнья яратылганда бөтенебезнең җаннарны яраткан, Әләстү бираббикум дип сорау биргән Раббыгыз кем дип, бөтен җаннар син безнең Раббыбыздан тәрбиячебез дип иман китергәннәр. Аллаһ Тәгаләнең бөтен эше хикмәт белән, Аллаһ Тәгалә җаннарга мөрәҗәгать итеп әйткән, бүген сез мине күрдегез, әмма үзегезне күрмәдегез, чөнки әле безнең тән юк ул вакытта, шулай бит инде. Сез җир дигән якты дөньяга чыгарсыз, анда бер-берегезне күрерсез, минем бөтен мәхлукатымны күрерсез, үзегезне күрерсез, әмма бу дөньяда без кемне күрә алмыйбыз? Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз. Менә мине күргән вакыттагы иманыгызга тугры кала алырсызмы, юкмы? Менә безнең бу дөньяга килүебезнең иң зур, иң төп максаты, без дөнья яратылганда иман китердек. Менә без шушы иманлы булып, дөньядан үтәрлек иттереп яшәргә тиеш булабыз. Әгәр шушыны үти алмасак, безнең актыккы урыныбыз җәһәннәм була, Алла сакласын. Хуҗа Насретдин күлмәген җамап утыра икән, инәсе төшеп югалган да, өйдә инә эзли башлаган да, ишек алдына чыгып бервакыт эзли башлаган. Күршеләре кереп булышалар икән, бишенче күршесе кергәч, син инәңне кайда югалткан идең дигәч, өйдә ди икән, нишләп ишек алдында эзлисең дигәч, монда яктырак ди икән. Менә без бәхетне әллә кайлардан эзлибез, әмма бәхет ислам дине эчендә. Үзебезне һәм балаларыбызны без менә шушы ислам дине кагыйдәләре белән тәрбияләргә, менә бу икенче әманәт. Без инде менә шушы әманәткә тугры булып калырга тиеш. Менә бер генә мәсьәләгә тагы тукталасы килә. Менә шушы тыелган җимеш эчендә кешелек дөньясының бөтен күрәчәк борчу-мәшәкатьләре, кайгы-хәсрәтләре булган икән. Кайвакыт бит дөньяда да ниндидер нәрсә чыкса, кешеләр тагы да таләп иттерәләр. Ни өчен биргән ул аны дип. Аны бирмәгән, без җимеш белән үзебезгә ашаганбыз. Кемдер әйтергә мөмкин, Адәм галәйһиссәлам ашаган бит дип. Аның урынында без булсак нишләр идек? Аннан да ул да эләктергән булыр иде. Бу дөнья мәшәкатеннән үлеп котылып була, җәһәннәм мәшәкатеннән үлеп котылып булмый. Җәһәннәм мәшәкатен Аллаһ Тәгалә бу дөньядагы тыелган җимешләргә куйган. Менә зина, исерткеч, хыянәт, гайбәт. Без беребез дә әйтә алмыйбыз бит, менә шушының берсенә дә катышмыйм мин дип. Үз кулыбыз белән, димәк, без җәһәннәм газабын җилкәбезгә йөклибез. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үлемне үтерә. Җәһәннәм газабыннан үлеп котылып булмый. Шуңа күрә менә без теге дөньядагы мәшәкатьне күргәндә, кара әле бу мәшәкатькә сабыр итик, бу вакытлы гына бит. Әле мин менә харамга кереп, телемне тыймыйча, фарызларымны үтәмичә, күпме җәһәннәм газабын йөклим, ансыннан бит котылып булмый. Үзебезгә, балаларыбызга ислам дине эчендә Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә. Ла илаһа илляллаһ. Әшһәдү ан ла илаһа илляллаһ. Әшһәдү анна Мухаммадан Расулуллаһ. Muhterem din kardeşlerim, Сезне динебезнең күркәм сәламе белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Раббыбыз барчабызга да үзенең сәламнәрен, чиксез рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсә иде. Изге җомга көнебез барчаларыбызга да мөбарәк һәм хәерле булсын. Аллаһ Раббыбыз изге җомга көнендә кылган игелекле гамәлләребезне, кылган догаларыбызны кабуллардан кылса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмнән безгә бик зур мирас калган. Ул, Аллаһның китабы Коръән һәм аның сөннәте, ягъни Пәйгамбәребез алейһиссәламнең сүзләре һәм гамәлләре. Һәм һәрбер кеше шул мирастан үзенә файда ала ала. Үзенә, үзенең авырулар, авыруларына шифа алырга мөмкин. Яше дә, карты да, бае да, фәкыйре дә, укытучы да, шәкерт тә, һәрбер кеше шул мирастан үзенә дәрес алырга мөмкин. Аллаһу әкбәр! Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Иyyaka na'budu ва иyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله Барлык пәйгамбәрләрнең, расулларның, әүлияларның, галимнәребезнең дә рухларына ирештерсәң иде. Я Раббым, һәркайсыбыздан догага мохтаҗ булган, бу дөньядан иман белән үтеп киткән газиз әти-әниләребезнең, әби-бабаларыбызның, кыз һәм ир туганнарыбызның, барлык мөэмин-мөселман кабер әһелләребезнең дә рухларына ирештерсәң иде. Аларның гөнаһларын, хата-кимчелекләрен гафу итеп, рухларын шат кылсаң иде. Я Раббым, аларның каберләрен киң һәм нурлы кылсаң иде. Я Раббым, аларга Синең сөйгән бәндәләреңнән, җәннәт әһелләреннән булырга насыйп ит. Изге гамәл-гыйбадәтләребез, укылган Коръән аятьләребез хөрмәтенә безнең дә белеп һәм белмичә кылган гөнаһларыбызны, хата-кимчелекләребезне Үзең ярлыкасаң иде. Барчабызга да исәнлек-саулык, хәерле, бәрәкәтле гомерләр насыйп ит. Я Раббым, һәркайсыбызны хәвеф-хәтәрләрдән, хәрам гамәлләрдән, хәрам ризыклардан Үзең сакласаң иде. Синең кушканнарыңны үтәп, Син тыйган гамәлләрдән тыелып яшәргә насыйп ит. Әдәпле, әхлаклы, хак мөселманнардан булырга насыйп ит. Ил-көннәребезгә тынычлык, иминлек насыйп ит, Я Раббым. Барчабызга да гаилә бәрәкәтен, гаилә тынычлыгын, гаилә бәхетен насыйп ит. Балаларыбызның, оныкларыбызның игелеген, хезмәтләрен күреп, алар өчен дә сөенеп, шатланып яшәргә насыйп ит. Я Раббым, барчабызга да бу дөньядан тулы иман белән, кальби сәлим белән китергә насыйп ит. Соңгы сулышларыбызда Ла илаһа иллаллаһ, Мухаммадар Расулуллаһ дип әйтергә насыйп ит. Кыямәт көнендә сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа алейһиссалату вассаламның шәфәгатенә ирешеп, җәннәтләреңә керергә, синең дидарыңны күрергә насыйп ит. Аллаһумма иннәкә афуун кәрим, тухиббул афа фа'фу анна. Аллаһумма я мукаллибал кулуби, саббит кулубана аля диник. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан нар. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин бирахматика я архамар рахимин. Хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар, без 2011 елны безнең районыбызның дусты дип әйтик, һәрбер чараларында катнашып, оештырып, безгә ярдәм итеп торган Туфан абый Миннуллинның исемен мәңгеләштерү буенча бер фикер килгән иде һәм менә бу мәктәп бинасында анарга багышланган менә шул тактаны ачу турында фикер туган иде. Чөнки менә шушы мәктәп бинасында төзүендә иң беренче, иң зур өлешне кертте Туфан абый. Иң беренче ул йөреп безгә руководительләргә ярдәм итеп йөреп менә шушындый бина калкып чыккан иде. Һәм аның истәлегенә менә шушындый такта ачкан идек 2011 елны. Шундый августның матур көннәрендә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli Munchaliler, muhterem Çupreliler, kelgan qonaqlar, sizlar ruxsat etigiz sizlarni har qaysilaringizni da Allohning ulug' salami bilan salamlarga, ham shu ulug' salamlarga ustab o'zlarimizga omonat etib jibargan salamlarni da yetkazasiz kela. Shu jumğa salamlari, bayram salamlari sizga har qaysilaringizga da erishsa edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram musulmon qardoshlar, kelgan qo'noqlar, bugun Munchali yerligida endi o'zingiz bilasiz, traditsion ovul bayramini, shu ovul bayrami qissalarida bizning endi 3-topqir o'tkazila turgan Munchali o'quvlarina yig'ildik. Әйе, bugun yig'illarimiz bizning shunday bir fanniy amaliy konferensiya deb atala ekan, uning endi ismi da bor. Ul bizning diniy tarbiya, yosh buvinni diniy tarbiyani o'zimizning shu tarbiya chorasi etib qabul etib, urf-odatlarimizni qo'llanu deb topamiz. Endi muhtaram jamoat, mana bugun o'zingiz bilasiz, Ramazon sharif oyidan so'ng jumğa kunini belgilanuvda bizning bugungi majlisimiz jumğa namozi bilan boshlanib ketdi. Qur'on o'quv uchun biz so'zni beramiz. Bizning Qozondan kelgan qo'nog'imiz, ul islom dinini qabul etgan 1000 yillik ismdagi madrasaning muallimi, ham shu vaqtda Boris Glebskiy ismida bestasindagi masjidning imom xatibi Rustam Hazrat Yasaviyevga. Duo qilarga beri chaqiramiz, beriga Jalil Hazrat Fazliyevni. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم. Ya Rabbim, изге җомга көннәрендә бер үзеңнең ризалыгыңны гына өмет иткән Коръән аятларыбызны, барча хата кимчелекләребезне гафу кылып, үзеңнең фазлы рәхмәтең белән безләрдән кабул итеп алсаң иде. Анда булган әҗер савапларны галәмгә рәхмәт өчен җибәрелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вәссәламнең рух шәрифләренә ирештереп, кыямәт көнендә шәфәгатьләрен барчаларыбызга да насыйп әйләсәң иде. Атабыз Адам алейһиссәлам белән Абыз Харазовның рухларын ишеттереп, рухларын шат кылсаң иде. Атабыз Адам алейһиссәламнан алып бүгенге көнгә кадәр җир йөзенә килеп киткән барлык мөэмин мөселман кардәшләребезнең рухларына ишеттереп, рухларын шат кылсаң иде. Шушы авылдан чыккан барлык мөэмин мөселман кардәшләребезнең рухларына ишеттереп, рухларын шат кылсаң иде. Шушы авылның зиратларында мәрхүм мәрхүмә булып бездән дога итеп ятучы барлык мөэмин мөселман кардәшләребезнең рухларына ишеттереп, рухларын шат кылсаң иде. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, рәхмәтем сиңа. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр, хөрмәтле чүпрәлеләр һәм әлбәттә Мунчали халкы, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сезнең барыгызны да бу күркәм нурлы бәйрәмдә күрүебезгә чиксез шатбыз. Кадерле дин кардәшләребез, милләттәшләребез, ерак һәм якын аралардан килгән мөхтәрәм кунаклар. Көтеп алган бәйрәмебез килеп тә җитте. Кабат туган җиребезгә, Мунчалиебезгә төрле яктан җирдәшләребез, дин кардәшләребез, ә гомумән алганда кадерле кунаклар җыелды. Соңгы елларда чыннан да тарихыбызга, дин өлкәсендәге күренекле галимнәребезнең тормышын өйрәнүгә, төбәктән чыккан шәхесләребезне, алар яшәгән урыннарны барлауга зур игътибар бирелә. Истәлекле кичәләр, фәнни гамәли конференцияләр, искә алулар, укулар оештырыла. Шул исәптән бүген Мунчали авылында да 3нче мәртәбә Мунчали укулары дигән фәнни гамәли дини конференция уза. Аның беренчесе моннан 2 ел элек бөек татар драматургы Туфан ага Миңнуллинның вафатыннан соң аның туган көнендә мемориаль такта ачканда үткәрелгән иде. Анда катнашкан галимнәр, дин әһелләре бу чараны югары бәяләде һәм һәр елны үткәрергә кирәк дигән карарга киленгән иде. Динебезне, милләтебезне һәм мәдәниятны үстерү үрнәкләрен күрсәтү буларак, Мунчали укуларының дәрәҗәсе елдан-ел күтәрелә, масштабы киңәя бара. Быел ул яшь буынны дини тәрбияләүдә татар милли гореф-гадәтләрен куллану дигән тема астында узачак. Чарага бик күп кунаклар, мәртәбәле шәхесләр, галимнәр, дин әһелләре җыелган. Рөхсәт итегез алар белән таныштырып узарга. Айрат Фиркать улы Җәлалов, Чүпрәле муниципаль районы башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары. Җәлил хәзрәт Фазлыев, Татарстан Республикасының баш казые. Нияз хәзрәт Сабиров, Татарстан Җөмһүрияте мөселманнары диния нәзарәте мөфти урынбасары. Фәрид Фәиз улы Мифтахов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Ильяс хәзрәт Җиһаншин, Ислам дине кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры. Рөстәм хәзрәт Рәкыйпов, Чүпрәле районы мөхтәсибе. Инсаф хәзрәт Җәләлетдинов, республикабызның Тәтеш районы мөхтәсибе. Илмир хәзрәт Хайбул, Илмир хәзрәт Хәсәнов, гафу итегез, Буа районы мөхтәсибе. Мансур хәзрәт Хайбулов, Чувашия Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте аппараты җитәкчесе. Султанов Айнур Абдуллович, Татарстан Республикасы президентының эчке сәясәт департаменты баш киңәшчесе. Рафаэль хәзрәт Нәҗметдинов, Ульян өлкәсе мөфтие урынбасары. Филология фәннәре докторы галим Наил ага Таһиров. Дамир хәзрәт Ульяновскийдан, Шәүкәт абый Богданов, Болгар фонды җитәкчесе, Рөстәм хәзрәт Ясәвиев, Борисоглебский исемендәге мәчетнең имам хатибы, Татарстанның атказанган урманчысы Ирфан хаҗи Халитов. Бүгенге бәйрәмне зурлап кайтканнар һәрбарчасына рәхмәт. Мәҗлесебезне дәвам итеп, мөхтәрәм җәмәгать, барлык авылдашларны, бәйрәм кунакларын тәбрикләү өчен һәм укуларыбызны башлап, сүзне Чүпрәле муниципаль районы башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айрат Фиркать улы Җәләловка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм кардәшләр, милләттәшләр, райондашлар, кадерле кунаклар. Рөхсәт итегез, сезне районыбызның башлыгы Александр Валерьевич Шадриков исеменнән бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәргә, һәр кайсыгызга Уңышлар, исәнлек, саулык, байлык теләп калырга. Кадерле дуслар, безнең Илдар әфәнде әйткәнчә, бу безнең Мунчали укулары традицион рәвешкә әверелә башлады. Без монарга бик шат. Районыбызда менә дин өлкәсендә булсын, ул да әйтеп үтте, күп кенә чаралар уздырабыз. Без оештыручыларга бик зур рәхмәтле, кунакларыбызга, безгә ярдәм итүчеләргә. Һәм шул форсаттан файдаланып, мин бүген тапшырыр идем район башлыгының рәхмәт хатларын хөрмәтле Ильяс хәзрәт Зиганшин сезгә. Шундый ук рәхмәт хатын рөхсәт итегез тапшырырга Җәлил хәзрәт Фазлыевка. Без районыбызда, республикабызда кабул ителгән барлык программаларда катнашабыз. Аллага шөкер, көннән-көн яңа биналар сафка баса, яңа объектлар. Менә икенче атнага да көтеп торабыз. Ике балалар бакчасы, яңа мәктәп ачырга. Күп кенә, бөтен өлкәләрдә күп кенә шактый гына эшләр башкарыла. Без рәхмәтлебез үзебезнең президентыбызга, Дәүләт Советына, Министрлар кабинетына, безнең районга менә шундый финанслар бирелүгә, программаларга катнаштыруда. Һәм әйтер идем, без үзебез генә бер нәрсә дә эшли алмас идек. Менә бу чараларда безнең якташларыбыз, районыбызның дуслары бик күп. Үткән елны республикада бюджеттан тыш район буенча спонсорлык, благотворительность буенча җыелган керемнәр безнең 60 миллион артык сум тәшкил итте. Һәм шул күп кенә эшләр башкарылды. Шуның 20 миллион артык, 20 миллион сум артык эшләр, менә Мунчалида булсын, монда юллар төзекләндерелде, һәм яңа мәдәният йорты сафка басты. 20 миллион сум артык районыбызга хәйриячелек итте безнең хөрмәтле Тулова Дания Асхатовна. Без иң олы рәхмәтләребезне Дания Асхатовна сезгә белдерәбез. Һәм рөхсәт итегез, безнең районда узган бәйгенең җиңүчесе булып табылган «Благими делами велик человек» дигән номинациядәге җиңүче Дания Асхатовна Туловага шул главаның таныклыгын тапшырырга. Тагын бер кат бүгенге бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык телим һәркайсыгызга. Бәйрәмнәр белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде мөхтәрәм җәмәгать, әйтелгәннәрдән аңлашылганча, Мунчали авылының мактаулы гражданы, Мунчали халкы бик тирәннән ихтирам итә торган хөрмәтле киленнәре булган Дания Әсхат кызы Тулова да безнең бәйрәмебез кунагы. Без аны күрүебезгә чиксез шатбыз. Шулай ук кунаклар арасында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының матбугат аналитика үзәге җитәкчесе Гөлназ Шәйхи дә бар. Безнең хөрмәтле хезмәттәшебез. Гөлназ, тагын бер кат күренегез әле, күрсеннәр әле мунчалиләр сезне. Рәхмәт. Һәм әлбәттә, мөхтәрәм кунакларыбыз арасында филология фәннәре кандидаты, шагыйрә һәм язучы Флера ханым Тарханова да бар. Без әле аны сәхнәгә дә чакырырбыз. Флера ханым Тарханова биредә. Сәхнәбез түренә Татарстан Җөмһүрияте мөселманнары диния нәзарәтеннән килгән кунагыбыз, мөфти урынбасары, әгәр дә ялгышмасам, Апанай мәчете имам хатыйбы да әле ул, Нияз хәзрәт Сабировны чакырабыз. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бәйрәмебез мөбарәк һәм хәерле булсын. Альхамдулилла, без үткән елда бу бәйрәмдә катнаштык. Хөрмәтле җәмәгать, мин мөфти хәзрәт исеменнән бу укуларны, бу бәйрәмне оештырырга ярдәм иткән кардәшләребезгә, дин кардәшләребезгә рәхмәт хатларын бирәсем килә. Беренче рәхмәт хатын Тапшырасы килә мөхтәрәм Илмир Расих улына. Динебез, милләтебез, мәдәниятебезне үстерүгә зур өлеш керткән Мунчали укуларын оештыруда ярдәм итүегез өчен олы ихтирам белән рәхмәтемне җиткерәм. Киләчәктә дә бу чара дәвамлы булыр дигән өметтә калам. Ватаныбыз, милләтебез өчен изге гамәлләр кылып күп еллар буе хезмәт итүегезне телим. Бергәләшеп рухи байлыгыбызны, халкыбыз мирасын ныгытырга насыйп булсын. Аллаһ Тәгаләдән өммәтебезгә кылган яхшылыкларыгыз өчен һидаят нуры, муллык, бәрәкәт, кайгы-хәсрәтсез тормыш сорап калам. Сезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, бәхет-шатлык, тәүфик, озын гомер насыйп әйләсен. Хөрмәт һәм изге догалар белән Үзәкләшкән дини оешма Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Мөхтәрәм җәмәгать, без менә китаплар да алып килдек. Иң зур байлык, иң зур бүләк ул китап дип саныйм. Чөнки китапта гыйлем, китапта белем һәм менә Татарстан Диния нәзарәте каршында Хузур дигән нәшрият бар. Һәм күптән түгел менә шул нәшрият мөхтәрәм галимебез Таҗетдин хәзрәт Ялчыголның Рисаләи Газизә китабын бастырды. Ул бик мәшһүр әсәр һәм шул әсәрне сезгә бүләк итәсебез килә. Монда башка китаплар да бар. Икенче рәхмәт хаты инде бу ханыбызны монда искә алдылар. Ул Дания ханым, сезгә дә мөфти хәзрәт исеменнән рәхмәт хатын бирәсебез килә. Эчтәлеген укып тормыйм. Алга таба да сезгә шулай ярдәм итеп яшәргә насыйп булсын. Изге гамәлләр. Өченче рәхмәт хаты Ирфан Исмәгыйль улына. Нариман Абдулхай улы. Тагын бер хат. Мөхтәрәм Рафаэль Рөстәм улы. Мөхтәрәм җәмәгать, инде чыгышымның ахырында Аллаһ Тәгаләнең бер аятын искә төшерәсем килә. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйткән: Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна рахматаллаһ карибун минал мухсинин. Аллаһның рәхмәте якын шул бәндәләргә, кемнәр изгелекне ихластан кыла. Менә әгәр без изге гамәлләребезне ихластан кылсак, игелекле гамәлләрне чын күңелдән башкарсак, безгә Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте бик якын булачак. Менә барыбызга да Аллаһ Тәгалә бары тик изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Шушындый бәйрәмнәрдә инде сүзебез изге эшләр тирәсендә булганда, әлбәттә, җырлап, күңел ачырга, юанырга да рөхсәт бирелә торгандыр, шәт, дип уйлыйбыз. Һәм сезнең хозурыгызга күренекле якташыгызны чакырабыз. Ул Кәкерле авылыннан чыгып, республикабыз күләмендә генә түгел, бөтен татар халкының яраткан җырчысына әверелде. Сезнең алдыгызда Татарстанның атказанган артисты Илсур Сафин, Илсаф. Зур рәхмәт, хөрмәтле Илдар әфәнде. Кадерле якташларым, исәннәрмесез. Бәйрәм белән сезне барыгызны да чын күңелдән. Кайталар кыр казлары дигән җыр тәкъдим итәм. Әлбәттә, бу җырның эчтәлеге казлар турында түгел. Ул безнең халкыбыз, дөнья күләмендә таралган татар халкы турында сүз бара. Менә бүген генә аралашу дәвамында да каян гына кайткан кешеләр юк. Хәтта Грузиядән кайткан иптәшләребез, мөселманнарыбыз да бар. Бу җырда шушының турында сүз бара. Кая гына булмасын, алар туган якларын сагынып, ашкынып кайтырга тырышалар һәм шушы очкан ояларына. Әлбәттә инде тормышта без дигәнчә генә бармый, арада шушы юлларда югалып калган якташларыбыз да җитәрлек. Бу җырда мәгънәсе шулай. Кайталар кыр казлары. Санадым. Кайда калды бергесе дип, Үзләреннән сорадым. Бер каз моңсу тавыш бирде, Киткән идек алты пар. Бер безне минем дусыма Кичә атып алдылар. Кайталар инде, кайталар инде, Кайталар инде казларым. Ерак юлларда ялгыз калса да, Кайталар инде казларым. Кайталар инде казларым. Шулай итеп, бүгенге бәйрәмебезнең нәкъ менә бу өлеше динебезне куәтләргә ярдәм итү, мөселманнарның үзара аралашуына, фикерләшүенә, берләшүенә юл ачу булып тора. Бүгенге көндә җәмгыятебездә тәрбия ысуллары буларак халкыбызның әхлагын тәрбияләүдә дини кыйммәтләргә зур игътибар белән карала. Мәчетләребездә динне өйрәнү дәресләре алып барыла. Дини кыйммәтләрне өйрәнү, аларны аңлату юлы белән киләчәк буын яшьләребезне тәрбияләү җәмгыятебездә зур әһәмияткә ия. Шуның өчен дә яшьләребезнең әхлагын, дөньяга карашын тәрбияләүдә динебезне, аның нигезләрен, милләтебезнең гореф-гадәтләрен, тарихи истәлекләрне өйрәнү бүгенге көндә дә мөһим мәсьәлә булып кала бирә. Бу турыда тулырак сөйләр өчен сәхнәгә Суыксу авылы имам хатибы Ленур хәзрәт Сабирҗановны чакырырбыз. Ә хөрмәтле кунакларыбыз арасында Татарстанның атказанган артисты, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында гомер бакый җырлаган якташыбыз Тәтеш Тархан егете Руслан ага Дәминев та бар. Без аны соңрак сәхнәгә чакырырбыз әле. Хуш килдегез дип әйтәсебез килә һәм сәхнәгә Ленур хәзрәт Сабирҗановны чакырабыз. Аллаһ Тәгаләгә иң әүвәл мактау сүзләребез булып, Расулебезгә күңелебездән, түреннән чыккан догалар, сәламнәр булсын. Сезгә дә хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләрем, Аллаһының сәламен әйтәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ насыйп иткәч, менә бүген сезнең белән кабаттан янәдән күрештек. Әле генә алдыбызда Аллаһ Тәгаләнең иң изге, хәерле айларыннан саналган айларның солтаны Рамазан ае үтеп китте. Шулай бит, кардәшләр. Шушы айны матур гына Аллаһ каршында сынаттык. Һәр көндә ифтарларыбыз белән ураза тотуларыбыз, зикр тәсбих, Коръән хатым кылулар, шундый күркәм гамәлләр белән бу мөбарәк айны озаттык. Гает шатлыкларында, куанычларын күреп, иртәнге намазда шөкрана сафына бастык. Инде алдыбызга тагын, тагын да, тагын Аллаһ Тәгаләнең күркәм бер ае Шәүвәл ае керде. Менә бүген инде көннәрнең иң олысы ул җомга көне. Бу ике гаетебездән дә өстен көннәрнең солтаны, иң хәерлесе, сәййиде, әфәндесе дибез. Менә шул мөбарәк җомга сәгатендә Аллаһ Тәгалә безне үзенең нурлы йорты мәчетләрендә җыйды. Менә шулай иттереп, әнә Җәлил хәзрәтнең әйтеп киткән ике аманат сүзләре, бик матур сүзләр. Аллаһ Тәгалә безгә, кардәшләребез, ислам динен аманат иттереп тапшырды. Аллаһ каршында бу дөньяга килеп, иман китергән сәгатьтә балигка ирешеп, без һәр кайсыбыз ла илаһа иллаллаһ кәламен искә алганда, динебезне өстебезгә аманат иттереп йөкләдек. Я Раббым Аллаһ, мин мөселман булдым. Мин мөмин, каршыңда китабың Коръән белән гамәл кылырга, затыңны танып бер үзеңә генә итагать итергә. Бу сәгать өстемә йөклим, аманат итеп кабул итәм дип, шушы Аллаһның күркәм динен, ислам динен кабул иткән идек. Шушы ислам динен Аллаһ Тәгалә безгә зур нигъмәт буларак бирде. Менә күрәбез күрше якларда башка милләтләрне, башка кавымнарны, алар бу нигъмәттән мәхрүм. Шулай бит. Алар җомга сәгатендә җыела алмадылар. Алар ислам динендә гамәл кыла алмыйлар. Китапны ачып, Коръән Кәримне хозурланып, сәхабәләр кебек айлар буена тиләвәт кыла алмыйлар. Шуңа күрә дә бу олы нигъмәт безгә иреште һәм Аллаһ Тәгалә шушы китабын безгә тапшырды. Бу мөбарәк кәламен җир өстенә китерде һәм аны Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә, Бәгъдәгузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Китабун әнзәлнаху мубаракун лиядаббару аятихи ва лиятазаккара улул әлбаб. Аллаһ Тәгаләнең бу мөбарәк китабы Коръән Кәрим җир өстенә килде. Аллаһ Тәгалә аны үзен таныган бәндәләренә җибәрде. Лиядаббару аятихи, шушы аятларын аңларга, шул аятлар белән гамәл кылырга, шуны укып гамәлгә ашырырга, вә лиятазаккару улул әлбаб, һәм акыл ияләре өчен, акыл ияләренә үгет, нәсихәт һәм зикер буларак бу китап Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәриме җир өстенә килде. Димәк, үгетли Аллаһ Тәгалә безне, нәсихәт кыла, ихласта Аллаһка, Расулгә, галимнәргә, имамнарга һәм барлык мөселманнар каршында менә шушы нәсихәтне кабул итәргә пәйгамбәребезнең дә мөбарәк хадисен җомга вәгазендә аңладык. Менә шулай, кардәшләребез, безнең кулыбызда Аллаһыдан бирелгән чиксез зур нигъмәт, шул китап белән гамәл кылып, шул китап белән мәгънәләре белән эшебезне йөртеп, Аллаһ каршында хәерле сынаулар үтеп, тормышыбызны бизәп, матурлап, кешелек дөньясына изгелек кылып, ничек кенә булса да дөньяга ислам таратучылар булып, ислам диненең үсүенә сәбәпчеләр булырга һәм чын мәгънәсендә дәгъватчы дигән исемне күтәрергә. Менә Аллаһ Тәгалә без татар халкына Аллаһ Тәгалә моны насыйп итте. Шуңа күрә дә, шуңа күрә дә башка милләтләр белән чагыштырганда да, башка җирлекләр белән менә куеп караган вакытта да безнең татар халкы бер вакытта да югалмаган. Ул һаман үскән, ул һаман алга ашкынган һәм бүген дә үзенең матурлыгын саклаган. Инде фәлән дистә еллар буена ниндидер киртәләр, каршылыклар булса да, ул яңадан бүген үз төсен алган, яңадан асылына кайткан һәм әби-бабалардан тапшырылган, мөбарәк булган ислам диненең бу кыйммәтләрен янәдән күтәргән һәм бүген дә без шуның бер ачык мисалын күрәбез. Без бүген, без бүген исламият белән яши алабыз икән. Без бүген телебездә Аллаһны зикр итә алабыз икән. Без бүген канәгать сүзләре Әлхәмдүлилләһ дип Раббыбызга шөкрана кылып яши алабыз икән. Моннан да ары зур байлыкны кем күрсәтә ала? Әлбәттә, бу зур байлык. Моннан да ары зур байлык юк. Шуңа күрә дә әйтәбез Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин галә нигъмәтил иман. Иманлы кылган Аллаһ Тәгаләгә чиксез мактаулар бу сәгать булса иде. Кулыбызга китап Коръән Кәрим биргән Аллаһка чиксез мактауларыбыз булса иде. Менә шулай иттереп, эшләребезнең хәерле дәвамнарын Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бу Мунчәли авылы халкына һәм Чүпрәле районындагы мөселманнарга Аллаһ Тәгалә һәм гомум барыбызга да Аллаһ Тәгалә чиксез рәхмәтләрен бирсен. Эшләребезнең әүвәле ахыры хәерле булсын. Рәхмәт барыгызга да. Тагын да сезне бүгенге җомга бәйрәмнәре белән котлап, вәссәламу алейкум ва рахматуллаһ ва баракатуһ. Күркәм нәсихәтләрегез өчен зур рәхмәт үзегезгә дә. Татарстан Республикасы Президентының Эчке сәясәт департаменты баш киңәшчесе Айнур Абдулла улы Солтанов бездә кунакта. Без аны сәхнәгә чакырабыз. Хөрмәтле Мунчәли халкы, хөрмәтле кунаклар, сезне барыгызны да бу чыннан да зур һәм мөһим бәйрәм белән тәбриклим. Нәрсә дип әйтәсем килә? Менә Чүпрәлегә әле алай катнашым булмаганда да инде Мунчәли турында мин ишетеп беләдер идем. Берничә ел дәвамында үткәрелә чыннан да Казанда, безнең якларда да бу Мунчәли турында билгеле. Кешеләр беләләр Мунчәли турында. Һәм бу чыннан да берничә ел тарафыннан үткәрелә. Бу чыннан да беренчеләрдән булып үткәрә башладыгыз. Бу бик зур чара. Нәрсә дип әйтәсем килә, аннары менә безнең республикада күп кенә чаралар уза. Сезнең күрше районда, Тәтеш районында Әтрәч укулары, сездә Мунчәли укулары, Чистави укулары бар. Бу миңа калса бик яхшы тенденция, чөнки безнең халык менә ничектер соңгы елларда үзенең тарихы, үзенең яшәгән авылы, районы, җирлек тарихы турында уйлана башлады. Күп кенә галимнәр, русча әйтсәк, академическая сферадан булган галимнәр яки инде шул үзешчән галимнәр китаплар язалар, статьялар язалар, гомумән тарихта казыналар, эзләнәләр. үзләренең тамырларын табырга тырышалар. Бу, әлбәттә, бик яхшы тенденция һәм моны һәр яклап инде поддерживать итәргә кирәк һәм моны яхшы яктан гына бәяләргә кирәк. Нәрсә дип әйтәсем килә, менә безнең Татарстанда күп кенә районнар бар. Мин үзем әйткәнемчә инде Арча районыннан, менә сезнең җирлеккә кайтам. Әлбәттә, сезнең җирлектә үзенең үзенчәлеге, бу сөйләм телендә булсын, кешеләрнең аралашуында булсын, ниндидер социаль өлкәләрдә булсын, хәтта менә бу дини йолаларның үтәлешендә дә инде җирлеккә карап үзенчәлекләр бар. Бу үзенчәлекләр, бу үзенчәлекләр миңа калса безнең халыкны ничектер көчле генә ясый. Бу үзенчәлекләрне белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Бу үзенчәлекләрне өйрәнү безне ничектер таралтмый, киресенчә безне ныгыта, киресенчә безне ныгыта һәм без үзебезне бер төрле үзенчәлекләре булган, ләкин бердәм һәм нык татар милләте итеп тоябыз. Нәрсә телисем килә, Мунчали укулары дәвамлы булсын иде. Мондагы бу укуларны оештыручыларга сәламәтлек, семьяларында, эшләрендә уңышлар һәм Мунчали авылы киләчәктә дә яңгырасын, Мунчали җирлегеннән тагын да биегрәк шәхесләр безнең республика өчен, милләтебез өчен хезмәт куя торган шәхесләр чыксын. Бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының матбугат аналитика үзәге җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлназ Шәйхинең тәбрикләвен дә тыңлап узыйк. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Сезне чын күңелдән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, аның рәисе, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Ринат Зиннур улы Закиров исеменнән котлыйм. Казанда да зур бәйрәм, бөтен дөньядан татар яшьләре җыелды, 600гә якын кеше килде. Менә без киткәндә алар миңа килгәндә шалтыраттылар, Кол Шәриф мәчетендә бүген җомга намазы укыдылар, Аллага шөкер. Менә шундый милли рухлы татар яшьләре, алар халкыбызның киләчәге өчен җаваплылар, киләчәк безнең яшьләр кулында дибез. Менә бүгенге чарада әлеге Бөтендөнья татар яшьләре форумы кысасында уза торган бер чараларның чараның берсе дип әйтер идем мин. Бик күп дин әһелләре, танылган галимнәр, сәнгать әһелләре җыелган. Мин шушы Мунчали укуларының икенчесендә катнашам. Әлеге чара дәвамлы булсын иде. Минем чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә шушы бәйрәмне оештырган кешеләргә. Россиядә 4200 татар авылы бар. Һәм алар шушы авылларда татарның теле, дине, милләте, гореф-гадәтләре саклана. Моның өчен без авыл халкына рәхмәтле һәм әлбәттә инде шушы чараларны оештырган кешеләргә. Нәрсә әйтәсем килә? Илмир, сезнең авылдашыгыз, ул инде безнең Бөтендөнья татар яшьләре форумында нык актив катнашкан кешеләрнең берсе. Ул бүген менә биредә, ул анда булырга тиеш иде, ләкин ул иртәгә барачак анда. Әлбәттә, шуңа күрә әйттем мин, шушы форум кысаларында уза торган чараларның берсе дип. Сез рәхәтләнеп горурлана аласыз менә шушы ди авылдашыгыз булу белән. Авылны саклап калырга кемдер этәргеч бирергә тиеш, кемдер башлап йөрергә тиеш. Илмир менә нәкъ шундый кешеләрнең берсе. Без аны зур итеп, хөрмәт итеп, үзебезчә Илмир дип дәшәбез, әле ул бик яшь. Әле аңа киләчәктә эшлисе дә эшлисе, уңышлар яусын, уңышлар юлдаш булсын сиңа. Ә сезгә, хөрмәтле дин кардәшләрем, чын күңелдән сәламәтлек, иминлек, гаилә иминлеге, тыныч көннәр телим. Чүпрәле халкы бик актив ул. Менә мин узган дүшәмбедә, алдагы дүшәмбедә, Болгар радиосында бара торган Саумы халкым тапшыру ул турыдан-туры эфирда бара. Кичке сәгать 10-нан 11-гә кадәр дәвам итте ул. Һәм безнең тапшыруның кунагы, сезнең якташыгыз, Татарстанның атказанган артисты Илсаф булды. Хәтта мин сөйли дә алмый калдым радиодан. Чүпрәлеләр бер туктаусыз төрле авыллардан шылтыратып, Илсафка сорауларын җиткерделәр. Менә һәрвакыттагыча шундый актив булып калыгыз. Шундый булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Һәм Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын да тапшырып китәсем килә. Анда мондый юллар бар. Мөхтәрәм Тулова Дания Исхак кызы, милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә зур рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана. Бөтендөнья татар конгрессы иҗтимагый берләшмәләренең халыкара берлеге рәисе Ринат Закиров. Дания апаның эшләгән изге эшләре бик күп, санап бетерлек түгел. Ул Мунчалигә дә күп хезмәт куя, чөнки ул сезнең авылның килене. Һәм туган авылы Галидә дә бүгенге көндә зур эшләр бара. Чын күңелдән рәхмәт, Дания апай, сезгә. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Илмир Рәсих улы Измайлов. Инде Илмир турында әйтеп киттем. Аңа киләчәккә зур уңышлар, әле аңа эшлисе дә эшлисе. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Хисамов Нариман Абдулхай улы. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Халитов Ирфан Исмәгыйль улы. Һәм шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Назиров Нариман Нургали улы. Бик зур рәхмәт сезгә, әлеге укулар дәвамлы булсын иде. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, Гөлназ. Эшләрегездә уңышлар юлдаш булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, мәҗлесебезне дәвам итеп, безнең бүгенге вакыйганы хөрмәтләп килгән мөхтәрәм бер кунагыбызны бирегә чакырасыбыз килә. Чүпрәле, дөресрәге, гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Чүпрәле бүлеге җитәкчесе Битяков Василий Евгеньевич. Добрый день, уважаемые жители села Мачалей, гости, приглашенные. Разрешите вас поздравить в этот торжественный день с большим праздником, Днем села. Хочу от себя лично поздравить, а также от имени министра поздравить и вручить благодарственное письмо Дании Асхатовне Туловой от имени коллектива Министерства по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям Республики Татарстан. От себя лично выражаю вам благодарность за оказанную финансовую помощь на проведение мероприятий по защите населения, территории, предупреждению чрезвычайной ситуации, связанной с подтоплением населенного пункта Мачалей Дрожжановского муниципального района Республики Татарстан в период весеннего половодья 2014 года. Желаю вам крепкого здоровья, большого личного счастья, финансового благополучия. Убежден, что наша совместная работа всегда будет гарантией безопасности для граждан Татарстана. Министр Хабибуллин. Мин менә шулай ук Мишәр егете бит инде Чирмешән районыннан. Телевизор карап үстек без, сәнгать әдәбиятны телевизор аша таныдык. Менә бер интервьюсында Руслан Дәминов болай дигән иде. Чүпрәле ягында ди минем ди братлар яши ди. Шуннан игътибар итеп карап тордым да, мен әйтәм, баксы бу да безнең кеше икән дим. Менә шулай иттереп, аңа ниндидер бер эчке хөрмәт, тирән ихтирам уянды үзебезнең кардәш дип. Баксаң күрсәң, ул Чүпрәледән үк түгел икән, Тархан районында туып үскән, ләкин ниндидер нәсел җепләре Чүпрәле белән дә бәйле булып чыкты. Аның әтисе дә сезнең авылда укытучы булып эшләгән икән. Болар турында ул бәлки үзе сөйләр, без исә зур ихтирам һәм тирән хөрмәт белән Татарстанның атказанган артисты Руслан Дәминовны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Әссәламү алейкум, мөхтәрәм кардәшләр. Монда мин беренче мәртәбә килдем. Бу чыгышлар шушы бәйрәмгә бик дулкынланам да, чөнки бу бит минем әти белән әнинең бергә кушылган җире. Әнием минем 25-нче, 26-нчы елларны беренче кызлардан беренче булып ачылган 7 еллык мәктәптә укучы булды. Ул үзе Искишледә яши, ләкин аның минем бабай, аның әтисе шушында укырга бирә аны. 30 малай арасында бер үзем, кызлардан бер үзем иде дип яза үзенең истәлекләрендә. Һәм шушында укып, әти минем укытучы булып килә, яшь егет. Менә шушы әти дә укыган минем әни булачак. Шунда мәхәббәт яулап, шушында кушылганнар. Минем өчен бигрәк тә куанычлы, чөнки әти дә, әни дә алар укытучы булып гомер буе эшләделәр. Аннары 7 бала үстергәннәр. Хәзер мин сезгә әти минем шигырьләр дә язган. пьесалар да язган, мандолинда уйнаган, скрипкада уйнаган, үзе җырлаган, спектакльләр укытучылар белән бергә куйганнар. Һәм башка тирә яктагы авылларда шушы спектакльләрне, зур спектакльләр, зәңгәр шәлкә хәтле булган спектакльләрне куеп яшәгәннәр. Хәзер әтинең бер шигырен, 63 елны язган шигырен укымакчы булам сезгә. Монда менә Фәрук абый Нәфиев та бар, әтинең бөтен шигырьләрен үзебезнең Тәтеш районының газетасында бастырып килгән кеше, редактор булган кеше. Туган телем. Белем хәзинәләрен ачарга туган телем ачкыч булдың син. Биеклеккә, яктылыкка таба менәр өчен баскыч булдың син. Караңгыда дөрес юл табарга туган телем балкыш булдың син. Туңган, сүнгән дәртне уятырга, җылытырга ялкын булдың син. Тирәмдәге чүпне агызырга туган телем ташкын булдың син. Дошманнарны дөмектерергә өчен төпсез тирән упкын булдың син. Дөрес белән ялганлыкны танырга туган телем акыл бирдең син. Шуңа күрә сабый чактан башлап гомер буе якын булдың син. Хөрмәтле авылдашлар дисәм дә ярый, кардәшләр дисәм дә, хәзер мин сезгә бер генә куплет булса да җыр җырлап бирмәкче булам, пенсиядә булсам да. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт. Ульян өлкәсе мөфтие урынбасары Рафаэль хәзрәт Нәҗметдиновның да тәбрикләр һәм җиткерер сүзләре бар. Без аңа микрофонны тапшырабыз. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Менә быел инде без икенче мәртәбә киләбез Ульяновскидан. Көннәр саен матурая бара мәҗлесегез. Ят шәһәрләрдән, ят авыллардан киләләр. Менә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шушы мәҗлесләрне җыючыга, организатор итүчеләргә бик зур Алла саулыкларын бирсеннәр. Илаһ Рабби, менә даже быел инде мөфтинең урынбасары да монда. Аларга да бик зур рәхмәт шул озын юлларына кыска итеп килгәннәргә. Менә мин һәр вакытта да Ульяновскида сөйләйбез. Менә шундый матур авылның матур мәҗлесләрен. Аллага шөкер, сез Ульян өлкәсендә сез матур итеп, мактап дип сөйләйбез. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт, Алла саулыкларын бирсен, матур гына шулай яшәргә насыйп булсын бергәләшеп. Бик зур рәхмәт. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, Мунчәли укуларын башлыйбыз. Күренекле галимнәребез, дин әһелләребез докладлар белән чыгыш ясаячак. Һәм иң беренче сүз галим Наил әфәнде Таһировка бирелә. Без аны бирегә, мөнбәргә чакырабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, кардәшләр, Чүпрәле халкы. Минем бүген чыгыш ясаган тема ул татар эшкуарлары һәм милли әдәбият. Татар тарихында татар байлары үзләренең урынын тотканнар, татар мәдәниятенә һәм сәнгатенә үзләреннән зур өлеш керткәннәр. Бөтен тармакларда, ул әдәбиятта да, ул музыкада да, ул китап чыгаруда да, матбугат системасында да, һич белмим әле. Шулайрак, да? Китап системасында да, китап чыгару, газет чыгару, барысы да алар җилкәсенә төшкән булган. Бигрәк тә милли мәктәпләрне тотуда. Милли мәктәпләргә дәүләт акча бүлеп бирмәгән. Шуңа күрә авылларда, шәһәрләрдә татар мәктәпләрен татарлар үзләре тотканнар, үз акчаларына. Аларга ярдәмгә килә булганнар татар байлары. Өч нәселне әйтеп була татар тарихында. Алар Рамиевлар, алар Хөсәеновлар, алар Акчуриннар. Алар турында хөрмәтле беренче президентыбыз да үзенең чыгышы Конгрессның корылтаенда, Татар конгрессының корылтаенда әйткән сүзләре бар, аның белән килешми булмый. Татар язучылары татар язучыларына игътибар иткәннәр татар байлары. Татар байларының зур гына китапханәләре булган. Надан татар бае булмаган. Алар бар да укымышлы булганнар. Аларның зур гына китапханәләре булган. Алар шул китапханәләрдә безнең язучыларның әсәрләрен сатып алганнар, шунда алар белән танышканнар, игътибар белән аларны укыганнар. Иң зур төрле-төрле китапханәләр булган инде. Без әйтәбез, Галимҗан Баруди, үзе ул шул ук байлардан чыккан кеше. Расулев, Ишан, Чистайдагы Ишан, вот Чистай укулары үткәрә, үткәрелә ничә ел. Чистай укулары бик кызыклы укулар. Монда катнаша бу укуларда да аның оештыручысы, оештыручыларның берсе Ильяс хәзрәт Зиганшин. Ул анда да шул Ишан хәзрәт Мөхәммәд Закир булган. Үзе сәүдәгәр булган. Шуңа күрә аларның да өлеше искиткеч зур китапханә тотуда. Искиткеч бай китапханәләр булган Рамиевларныкы, Акчуриннарныкы. Акчуриннар турында әйтергә кирәк, чөнки Акчуриннар бу төбәккә дә килеп җиткәннәр. Элек заманда бу Сембер губернасы булган. Монда кайбер авылларда Акчуриннар салдырган мәчетләр мәчетләр булган. Хәзер алар кызганычка каршы сакланмаган. Кыям ага Миңлебаев үзенең китабында язып чыккан иде аның турында. Башка да информация бар. Акчуриннарның һәрбер улларыныкы, һәрбер киленнәренеке, һәрбер кызларыныкы булган китапханәләр. Күп еллар буе Акчуриннарны эзләнгәч, ул китапханәләрнең китапларын табырга таба алдык. Искиткеч матур китаплар, аларда күренә мөхер, күрсәтелгән кем аның хуҗасы булган, хуҗа бикәсе. Без әйтәбез, татар байлары хөрмәт иткәннәр язучыларны. Мәсәлән, Гафур Кулахметов дигән язучыны без барыбыз да беләбез, театр белән бәйләнешле. Анарга игътибар иткәннәр Габайдуллиннар, сәүдәгәннәр. Әмирхан әйткән, бу кеше бай кеше булса да, ислам тарихын, исламны искиткеч әйбәт белә диеп. Әмирхан, Фатих Әмирхан да бик әйбәт белгән исламны. Шуңа күрә ул чакыр Хасан Тимербулат улы чакырган кунакка Тукайны. 1909 елда аны Апанаев озатып барган күпмедер өлештә. Аннан юллар аерылган. Акчуриннарда бер атна 10 көн кунакта булган бөек Тукай. Тукай барасы да килмәгән дип информация бар, ләкин аның дуслары әйткәннәр, әйдә барып кайт. Акчуриннар анарны чакыруга түләгәннәр анарга акча. Киенергә. Киенмәгән кеше дип Тукайны әйтеп булмый. Тукай татар Шагыйрьләр арасында революция кадәр иң зур гонорар алган кеше. Аның кебек зур гонорар алган безнең шагыйрьләр булмаган. Шуңа күрә Тукай анарга юл түләгәннәр, юлын түләгәннәр. Ул шулай Гурьевкага килеп чыккан. 1909 елны. Хәзер ул Ульяновск өлкәсе, Барыш шәһәре. Анда йорт та сакланган әле диергә була. Шунда 10 көн бер атна Тукай кунакта булган. Тукай үзенең шигырьләрен укыган. Тукайга мәҗел Тукай янына мәҗлескә чакырган игътибар итегез, кемнәрне чакырганнар? Акчуриннар үзләре, аңлашыла. Акчуриннарның туганнары Дибердиевлар. Акчуринда укытучылар. Ак, Акчуринда эшләгән эшчеләрне, русча әйткәндә рабочийларны чакырганнар. Күз алдыбызга китеребез, хәзерге байлар кемне булса кунакка чакырсалар, зур шәхесне, шунда үзләренең эшләрен, эшчеләрен чакыралар микән? Бик шик белән карыйп бу әйтүгә. Шунда укыткан кешеләрне, укыган кешеләрне, шәкертләрне чакырган. Шуңа күрә Тукайны күтәреп йөргәннәр дип әйтеп бу. Тукай китәр алдыннан Тукайга биргәннәр 50 сум акча. 1909 елны 50 сум ул акча булган. Анарга тагы юллык түләгәннәр. Тукай әйтә инде, әллә нинди кешеләр бу Акчуриннар дип. Белмәгән кешеләр мине чакыралар кунакка. Бирәләр, юлны түлиләр, киендерәләр, башта әле акча бирәләр киемнәргә. Аннан соң 50 сум акча юлга биреп җибәрәләр. Һәм киенер өчен материал, постау, сукно. Шулай итеп, Тукайның исе киткән, ул үзенең кунакханәсенә кайткач, Казанга, аның янына менгән Галиәсгар Камал һәм сораган, ничек каршы алдылар, ничек ашаттылар? Каршы алдылар яхшы дигән. Ашатуын ашаттылар шартлагынчы, ләкин мин үземнең кроватыма ерегеп кайттым. Акчуриннарның тормышы һәм Тукайның тормышы кунакханәдә, җимерелгән кунакханәдә хәзер инде безнеке. Күк белән җир арасы, ләкин кешегә үзенең урыны якынрак. Һәм әйтә, алар аларда тору нинди проблемалар тудыра, анда Үзең күпме йоклыйсың, йоклый да алмыйсың. Иртә белән торгызалар. Нянькалар озатып йөриләр. Һәм ашаталар, эчерәләр, юындыралар. Һәм яткынчы шулай аны озатып йөргәннәр. Тукай өчен бу ни булган? Бу озатулар әллә нинди әйбер булган инде. Шуңа күрә Тукай алар әйтә, алар ышанмаган кебек була инде. Тукайның шул баруы турында безнең бөек драматургыбыз, язучыбыз, бу мәктәп бинасын салдыручы, татарның 20 гасырда, 21 гасырда иң бөек драматургы диеп мин аны беләм һәм иҗтимагый сәясәтче Туфан Абдулович Миңнуллин язып чыккан иде әсәр Без китәбез, сез калабыз. Искиткеч әсәр, аны без карадык. Хәзер инде күрсәтелми репертуарда Камал театрында. Минем өчен нәрсә кызыклы? Шул Акчуриннарның Барыш районында саклана хәзер биналары. Мин аның турында күп кенә язып та чыктым, горурланып, шул биналарда 100 елдан артык хәзер сакланып торалар ди. Хәзер минем мин үткән атнаны гына Барыш районында Ульян өлкәсендә булдым. Ул биналар хәзер буш торалар. Элек больница иде, участок больницасы. Хәзер үзегез беләсез, участок больницаларын яптылар. Анда федеральный э, фельдшерский, акушерский пункт кына кала. Ул бинаның кирәге кирәк түгел. Ул буш тора хәзер. Әгәр тагы шулай күпмедер буш торса, ул биналар югала. Ә ул биналарда вот кем генә булмаган. Исмаил Гаспралы, Крым татарының лидеры. Хәзер алар турында без күп сөйлибез. Шул ук э, Амирхан, Фатих Амирхан 1913 елда булган Акчуриннарда. Габдулла Тукайны әйтеп тә китеп булмый. Шунда ук булган Муса Бегиев, Хасан Тимирбулатовичның баҗасы, язып калдырган аның туганнары. Акчуриннарда шундый пакьлык, чисталык булган, көн саен ята торган урыннарны алмаштыралар дигән. Муса Бегиевның хатыны Асма апа боларны язып калдырган. Шуңа күрә хәзер ул бина, икенче бина, Акчуриннарның кияве Шакулов йорты. Ул инде 10 ел буш тора. Соңгы, беттеме? Соңгы анда инде ул автошкола иде. автомәктәп иде. Хәзер буш тора. Үзегез беләсез, буш йорт озак яшәми. Аннан бусын тартып алалар, тегесен тартып алалар. Искече йорт. Йөздән артык ел яшәде. Хәзер шул куркынычта шул йортлар торалар. Өченче Акчуринаның йорты ул квартиралар, фатирлар. Анда 13 гаилә яши бүгенге көндә. Шуңа күрә ничек аны коткарырга? Куркам без анда әйтербез, аннан язып куярбыз. Здесь родился Шаляпин дип шундый вывеска булмас микән? Здесь жили Акчурины дип. Мин бик шат монда конгрессның хөрмәтле вәкиле Гөлназ Шәйхи катнаша. Бу безнең эштә. Мин анарга мөрәҗәгать итәр идем, бәлки конгресс белән бергә. Рафаэль әфәнде Ульяннан килгән кеше хәзер. Бер делегация монда. Бәлки ничектер бергәрәшеп бу биналарны калдырырга тарих өчен. Анда барсагыз искиткеч биналар, архитектура һәйкәлләре. Шуңа күрә мөрәҗәгать итәм, ничек тә берләштереп аны саклап калып булмас микән? Анда бәлки музей ясарга. Күршедә Поливанов авылы, Поливанов станциясе бар. Анда торган дворян Поливанов. Хәзер анарга музей ясыйлар анда. Ә Акчуриннарның музее юк. Бүгенге көнгә кадәр. 30 елдан артык инде мин хатлар язам, кемгә генә хат язмадым. Барыш районында Акчурин Тукайның урамы булырга тиеш ди. Һаман урам юк. Акчуриннарның биналарына такталар куярга кирәк дип яздык. Бик күп тапкыр Казаннан торып. Ну, Казаннан торып бер нәрсә дә эшләп булмый. Шуңа күрә мин мөрәҗәгать итәм минем кадерле якташларыма, Семберләргә, Рафаэль әфәндегә, нигә, Шәүкәт абыйга, Гөлназ Шәйхигә, конгрессның вәкиле, ничек тә булса әйдәгез бергәләшеп коткарыйк әле шул биналарны. Алар Акчуриннарга һәйкәл. Акчуриннарга ул кирәкме биналар? Биналар безгә кирәк. Татар тарихына китәйек. Без горурланып әйтәләбез, карагыз нинди кешеләр булган Акчуриннар. Минем вакытым бетә. Бик зур рәхмәт бу бәйрәмгә чакырган өчен. Исән сау булыгыз. Буранова әбиләрен этеп йөртерлек әбиләребез, апаларыбыз бар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Һәм шуларның берсе Чүпрәле районында яши. Ул Фәсахат апа Хөсәенова әле күптән түгел генә бер үзе 10 удмурт карчыгын этеп йөрерлек дәрәҗәдә зур конкурста Удмуртиядә җиңү яулап кайтты. Аллага шөкер. Ходай Тәгалә менә аңа шундый сәлахият биргән һәм илһам биргән. Күз генә тия күрмәсен, алга таба да җиңүләре дәвамлы булсын дип, Фәсахат апа, сезне сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Ул бик матур итеп мөнәҗәтләр әйтә, күркәм җырлар башкара. Менә шундый Ходай Тәгалә аңа моң биргән. Рәхим итегез, әйдәгез, алкышлар белән каршылыйк әле Фәсахат апаны. Хөрмәтле кунаклар, мин сезне һәр кайсыгызны бөек бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Һәр кайсыгызга исән саулык, тыныч тормышлар телим. Яшьлек үтте, картлык килде. Кара чәчләр агарды. Бакчадагы гөлләр кебек матур йөзләр саргайды. Баян уйнап җырлап яшәдек без. Җырлап яшим әле бүген дә. Шатланып яшәсәк иде, кайгы күрмәсәк иде. Чәчәк аткан туган илемдә. Хәзер мин сезгә бер ике сүз генә сөйлим. Мин бала вакытта, дүртенче, бишенче класста укыган вакытта, безнең күршедә ике күзе дә сукыр бер әби бар иде. Аның исеме Азизә иде. Без Азизә әби дип йөртә идек. Хәзер үзем дә аның яшенә җитеп барам инде әкрен генә. Шул вакытта шул әби бик матур мөнәҗәт әйтә иде. Шул әбинең мотивы, шул Азизә әбинең кие минем бишенче, дүртенче класста укыган вакытта колагыма сеңеп калган. Шул көй белән әйтәм мин. Ә сүзләрен менә сезгә хәзер әйтеп күрсәтәм. Көйгә салып үзем әйтәм шул Азизә әби көенә. Сүзләрен бит үзем чыгарам. La ilahe illallah диеп башлыйм мөнәҗәтне. Изге амел кылганнарга яраткан җымак җәннәтне. Җымак җәннәте ул кемнәргә? Изге амел кылганнарга. Әти-әнисен рәнҗетмичә тәрбияләп торганнарга. La ilahe illallah җымак җәннәтенең ачкычы. La ilahe illallah җымак җәннәтнең баскычы. La ilahe illallah Әйтеп торыйк үлгәндә дә Ла илаһе иллаллаһ. Әйтеп торыйк күмгәндә дә Ла илаһе иллаллаһ. Әйтеп торыйк күмгәндә дә. Үттең гомерем үтәсең лә, Картайтып сине жәл үтәсең. Картайтуың тагын бер кат, Тар кабергә илтеп кертәсең. Балаларың кала дими, Малың дәүләтең кала дими, Кунак кына без дөньяда, Җитә бер көн, җитә бер көн. Көнебез генә җитмәгән, Барыбыз да анда бара, Әкрен генә, моңсу гына, Йөрәк бер тукталып кала. Әкрен генә, моңсу гына, Йөрәк бер тукталып кала. Йөрәккә җар да җыела, Берсе дә күренеп тормый. Йөрәк бит ул түзә, түзә, Сизми калабыз бер туктый. Йөрәк бит ул түзә, түзә, Сизми калабыз бер туктый. Йөрәккә бар да җыела, Берсе дә күренеп тормый. Кайгысы бар, шатлыгы бар, Йөрәк бер туктамый тыңлый. Кайгысы бар, шатлыгы бар, Йөрәк бер туктамый тыңлый. Саулыгыгыз тулы торсын, Рухларыгыз нурлы булсын, Киләчәктә шатлык белән Очрашулар нәсип булсын. Киләчәктә шатлык белән Очрашулар нәсип булсын. Субханаллаһи вәлхамдулиллаһи вә ла илаһа иллаллаһ валлаһу акбар. Тыңлавыгызга рәхмәт. Фәсахәт апа, үзегезгә зур рәхмәт. Ходай Тәгалә уңышларыгызны дәвамлы кылсын. Әле Аллаһы бирсә, алдага таба андый уңышлар тагын булыр. Әле Фәсахәт апага нибары 85 яшь кенә. Мөхтәрәм җәмәгать, бирсен Ходай, иншалла. Менә бәйрәмебезне һәм Мунчали укуларын дәвам итеп, микрофон алдына Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевны чакырабыз. Рәхим итегез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя хайри халқи Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Азиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик шат бүген сезнең бер очрашуга. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтендә дә очрашуларыбыз насыйп кылса иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кардәшләр, үзара аралашыгыз, үзара аралашсагыз, йөзегез нурлы булыр, калебегез чиста булыр, ризыгыгыз киң булыр, арагызда мәхәббәт артыр диеп. Менә бу очрашуны оештырган кешеләргә шуңа күрә рәхмәт әйтәсем килә. Менә безгә очрашырга, аралашырга бер мөмкинлек тудырганнар өчен. Инде менә бу Мунчали укулары икән, безнең инде әйтеп киттеләр, менә Чиставый укулары да бар, Әтрәч укулары да бар. Мин моны менә монда әйтеп киттеләр инде, Бөтендөнья татар конгрессыннан да 4200 татар авылы бар дип, Фәүзия апа инде аны 5000 дие. Менә бу безнең авылларыбызга тагын бер кат игътибарны юнәлтер өчен эшләнә торган һәм бик кирәкле эш диеп саныйм мин. Бүген, әлбәттә, менә авылдан чыккан галимнәр, кешеләр авылларны искә алып, төрле чаралар да үткәрәләр. Әмма нигезен, нигезне саклар өчен, авылны саклар өчен, милләтне саклар өчен бу чаралар гына җитми. Аның өчен галимнәр әйткәннәр, дүрт төрле әйберне сакларга кирәк диеп. Авылың саклансын өчен, милләтең саклансын өчен, нигезең саклансын өчен иң беренче дин сакланырга тиеш, дин булырга тиеш. Дин булсын өчен мәчет булырга тиеш һәм гыйлем булырга тиеш. Менә бүген балаларыбыз, әлбәттә, мәктәптә укыйлар, дөньяви гыйлемне алалар, әмма бүген системалы рәвештә мәктәпләрдә безнең дини гыйлем бирү юк. Әйтәләр, әти-әнисе өйрәтсен диеп. Аның әти-әнисе түгел, әби-бабасы да бер нәрсә дә белми бит бүген. Менә әби-бабаларыбыз инде ул 70-нче, 50-нче, 56-нчы елны туганнар хәзер әби-бабалар, аларга диннән бер нәрсә дә эләкмәде бит инде. Шуңа күрә менә без авылыбызның, милләтебезнең киләчәге булсын дибез икән, без шушы һәр авылда, һәр төбәктә шушы дини гыйлем бирүне кайгыртырга тиеш. Менә бүген инде Аллага шөкер, мәктәпләрдә әти-әни теләге белән ислам культурасымы, будда культурасымы, христиан культурасымы дигән фәннәрне укытырга рөхсәт бар. Әмма кызганычка каршы әле бүген балаларыбызга шушы мөмкинлектән файдаланып ислам культурасы дигән фәнне укытасы урынга ниндидер анда история религии, истика, эстетика дигән фән укытабыз диеп, һаман әле без дини гыйлем бирүдән куркабыз. Әгәр без шушы дини гыйлем бирә алмасак балаларыбызга, безнең милләтебезнең киләчәге юк, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва лақад каззабаллазина мин каблихим факайфа кана накир" Динен ташлаган бер кавемне дә җир йөзендә тотмыйм диде. Авылларыбыз бетеп бара икән, туучыларга караганда үлүчеләр күп икән, менә соңгы исәп алуга караганда да татар халкы да 200 меңгә кимегән. Мөселман халыклары арасында бердән бер кимергән халык татар халкы. Ул менә безнең динсезлегебезне күрсәтә. Шуңа күрә менә игътибар белән динне кайтарырга кирәк. Теге картаеп, гөнаһ эшли алмый башлагач кына мәчеткә йөргән 5-6 бабай белән динне саклап булмый. Яшьләребезне китерергә кирәк. Әгәр менә шушыңа күрә икенчесе без җанны сакларга тиеш. Без җанны сакларга тиеш. Бүген Алла Тәгалә һәр кешене ризыгы белән тудыра. Бүген безнең тормышларыбыз әйбәт, Аллага шөкер, күпме генә зарлансак та, моннан 10 ел, 20 ел, 30 ел элек чигенеп карасак, бүген торган өйләребез дә яхшырак, кигән киемебез дә яхшырак, ашарга ризыгыбыз да яхшырак, өйләребез дә зуррак, әмма шул зур өйләрдә бала юк. Элек 5 метрга 5 метрлы өйгә әби, бабай, малай, килен, 6-7 бала, 4 бәрән, 2 оя каз, бер бозау сыядыр ие. Хәзер әби бабайга урын юк та юк инде. Бәбәйгә урын юк бит. Бер нап кайтса, ике нап кайтасы килми, иң беренче аның әнисе кычкыра, кызым нәрсәгә ул сиңа ди, алып кайтма, ташыма ди. Шулай иттереп авылларны саклап калып булмый. Балаларыбызны авылда калудан куркып үстерергә кирәк түгел, бала табудан куркытып үстерергә кирәк түгел. Әгәр шушы эшне төзәтә алмыйбыз икән без, һәр гаиләдә ким дигәндә 3 бала да кайта алмыйбыз икән, авылларны ничек кенә тырышсак та, нинди генә бәйрәмнәр ясасак та саклап кала алмыйбыз. Кыямәт көнендә үтерелгән кешеләр үтергәннәре янына китерелер ди, боларның ни гаебе бар ие диеп. Кешеләр акланырлар дие. Ул миңа куркыныч янады, мин үтермәкче булды дип. Шул вакытта дөньяга туарга тиешле булып та тумыйча калган сабыйларның җаннары китерелер дие. Менә боларның ни гаебе бар ие диеп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән әйткәннәр, җихадта сугышудан, җихадка малыңны бирүдән дә изге гамәл бармы дигәч, бар дигән. Төннә әни кешеме, әти кешеме торып баласының яратып өстенә япса, җихадта сугышудан хәерлерәк дигән. Менә һәм әни кешенең төннә торып бәбәй имезүе 70 тәһәҗҗүдкә торудан хәерлерәк дигән. Без бүген әллә нинди изгелекләр эшлисебез килә, әмма бала табып, бала үстерәсебез килми. Алай иттереп милләтне саклап булмый. Иң беренче менә безнең туасы балалар туарга тиеш, икенчесе без харамнан ерак булырга тиеш. Менә самолет шартлады, 50 кеше үлде. Бөтенебез тетрәндек, самолетка утырасыңмы, юкмы дип сорау бирдек. Аракы аркасында һәм тәмәке аркасында көн саен Россия дигән илдә 4000 кеше үлә. Менә бу 150 кеше утырган 25 самолет. Әгәр көннәрдән бер көнне 25 самолет шартласа, дөнья бетә икән диер идек. Әмма әле без балаларыбыз шушы аракы эчүче булып китмәсен, тәмәке тартмасын диеп, кыл да кыймылдатмыйбыз кызганычка каршы. Аракысыз бәйрәм ясап булмый, аракысыз туган көн ясап булмый, аракысыз яшәп булмый диеп дәвам итәбез. Менә иң беренче әйткәнемчә, туасы балалар туарга тиеш, икенчесе нигездә хәмер харам булырга тиеш түгел. Өченче, без сакларга тиешле бер нәсел. Без тарихыбызны да белергә тиеш, нәселебезне дә белергә тиеш, үзебезнең халкыбыз белән, үзебезнең ата-бабаларыбыз белән горурланырга тиеш. Балаларыбыз Шушының белән горурланып үсә, катнаш никахка да бармый һәм гаилә корганда үзенең нәселенә тиң нәселне саклый. Яхшыга яхшыны кушкач кына яхшы була. Бүген безнең балаларыбыз тансыман, сабжиман, я тебя люблю, өйләндем, бетте, китте, анасы кем, атасы кем, нәселе кем, бер нәрсә юк. Шуңа күрә кавышканнарның яртысы аерылыша. Нәселне өйрәнү безгә иң беренче бөтенебезнең атабыз Адам галәйһиссәлам нәселеннән икәнен күрсәтә. Кайсы гына халыкны сорасан да, беренче кеше кем булган дисәң, Адәм дие. Адәм дигән сүзнең гарәпчә язылганда менә беренче хәрефе әлиф басып тора, икенчесе дәл, өченчесе мим менә. Менә Адәм дигән сүз, бөтенебез без Адәм баласы дибез. Адәм дигән сүзнең нигезендә намаз укучы дигән сүз ята. Хайван дигән сүзне язып куйсаң, тактага андый хәрәкәтләр юк. Адәм нәселеннән икәнбез, без адәм нәселенә лаек булырга тиеш. Балаларыбыз да шуңа лаек булырга тиеш. Шулай булганда гына без халкыбызны саклый алабыз, шулай булганда гына без авылларыбызны саклый алабыз. Менә бу авыл тарихларын язу ул бик кирәк әйбер. Нәселләрне барлау кирәк әйбер. Әмма инде менә бүген бик матур монда бер эшмәкәр ханымны бүләкләделәр, искә алдылар. Менә безнең һәр авылдан чыккан күренекле кешеләр бар. Ул авылдагы эшмәкәрләргә дә, авылдагы эшли торган кешеләргә дә мөмкинлек тудырырга кирәк бүген. Әгәр алар калмаса, авыл хуҗалыгын кайгырта алмасак, без авылларны саклый алмыйбыз. Минем моны сөйләргә бит тулы хакым бар сезнең алдыгызда. Мин авылда тудым, 58 ел инде шул төп нигездә шул авылда яшим. Минем малай да үзем белән яши, килен дә яши, әни дә исән. Без бер түбә астында дүрт буын яшибез әле бүген. Бер түбә астында дүрт буын яшәүчеләр бүген бик сирәк. Минем олы малай да башка чыгып үзебезнең авылда тора. Теге авылны сакларга кирәк, авылда яшәргә кирәк дигәндә, минем тул ни әйтергә хакым бар, әйткәнемчә, ике малай да авылда минем бер сүзем белән, без үзебез дә төп йортта яшәдек әти-әни белән. Безнең малай белән дә яшь килен менә безнең белән торалар, олысы белән дәү килен башка чыктылар инде. Шуңа күрә балаларыбызны авылда калудан куркытмаска кирәк. Монда безнең мәктәп тә зур роль уйнады заманында. Нәрсә дип укыттылар безне? Бик яхшы укыттылар безне, әмма начар укысаң авылда каласың диделәр. Авылда теге дураклар гына кала ди. Акыллы кеше шәһәргә качарга тиеш ди. Авыл бетсә бит милләт тә бетә, авыл бетсә булмый. Һәм инде дүртенче сакларга тиешле әйбер безнең мал, безнең балаларыбыз эшли дә белергә тиеш, җирдә эшләүдән тәм дә табарга тиеш. Безнең балаларыбыз бүген кызганычка каршы җирдә эшли белми, мал янына чыкмый. Кызларыбыз сыер сава белми. Менә бүген авыл турында сөйлибез без. Авылны кемнәр тота, кем әйтә ала? Авылны кем тота? 40-50-60 яшендәге кешеләр тота. Авылны төп йорттагы килен тота. Төп йортта килен булса, ул нигез яши. Төп йортта килен юк икән, анда ул 40-50 яшьлек кеше тота алмый, бит ул, Аллаһ әкбәр. Әллә нинди яхшы кызларың Казанда яшәсә дә, алар белән мактансаң да, ул синең нигезеңне тота алмый. Бөтен кеше сүгеп хурлый торган бер килен булса, шул нигез яши. Шулай бит инде. Менә шушы, шуңа күрә курыкмыйча төп йортта яшәрлек кызлар үстерергә кирәк безгә. Безгә менә зурлаганда, бүләкләгәндә мин президентка да әйттем, мин әйтәм, мин сезнең урында булса, төп йорт киленнәре арасында конкурс уздырыр идем дә, шуларга гына бүләк бирер идем, ди. Чөнки төп йортта килен булса гына нигез яши ала. Һәм инде теге шәҗәрәне, тарихны белергә кирәк дигәндә, менә мин үзебезнең дә авылның бөтен шәҗәрәсен эшләдем. 227 хуҗалыкның 83-нең 17 буынын таптым, калганнарының 11 буынын таптым. Мәчеттә зур китап булып тора. Бөтен авылның шәҗәрәсе эшләнгән. Менә минем әти Васил, аныкы Габдрахман, аныкы Фазли Әхмәт, аннары Шәяхмәт, аннары Сабит, аннары Баязид, аннары Габделкәрим, аннары Җамалетдин, аннары Бикмөхәммәт, аннары Туйбакты, аннары Туктаргали, аннары Көчек, аннары Типәш, аннары Кодаш, аннары Сөләйман әл-Кирмани. Менә шуңа күрә, менә безнең дә балалар нәселен дә белергә тиеш, киләчәген дә белергә тиеш. Менә шушы җыелуларыбыз, шушы авылларыбызны өйрәнүләр, менә шушы дүрт әйберне саклауның кирәклеген төшенергә безгә, балаларыбызга ярдәм итсә иде, татар авыллары бетмәсә иде, туган телебез бетмәсә иде, динебез бетмәсә иде. Аның өчен без әти-әниләрдән бик күп әйбер тора. Балаларыбызга шушы әйберләрне аңлатып үстерергә кирәк. Аллаһы Тәгалә һәркайсыбызга хәерле гомерләр бирсен, әти-әниләребезнең догасын алырлык итеп, балаларыбызның, оныкларыбызның кайгы-хәсрәтен күрмичә, иман белән яшәргә, иман белән дөньядан үтеп, бүген менә шушында матур итеп очрашкан шикелле, Аллаһның җәннәтендә дә очрашуларыбыз насыйп булса иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи бәрәкәтүһ. Урта гасыр шагыйрьләренең берсе язып калдырган Сүз чыгар шагыйрьләрдән хикмәт белән дип. Шуңа күрә без тирән хөрмәт һәм олы ихтирам белән Мунчәли җиренә ашкынып кайткан шагыйрәбез, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Флера ханым Тарханованы бирегә чакырабыз. Аның да мунчәлиләргә җиткерәсе шигырьләре дә, әйтер сүзләре дә байтак иде. Рәхим итегез, Флера ханым. Хәерле көн, хөрмәтле Мунчәли халкы. Менә яңадан сезнең белән очрашу насыйп булды. Ничә мәртәбә Мунчәлигә кайттым. Хәтта үземнең авылыма да шушы кадәр кайтканым юк. Мин дин мәсьәләсендә шуны әйтә алам. Минем бабам мулла булган заманында, әбием абыстай. Әмма ләкин әти белән әни укытучы булганга күрә, дин юлына тугыз баланың берсе дә баса алмады. Шулай да 97 нче елда мин Мөхәммәд пәйгамбәр тормышыннан хикәяләр дигән китапны тәрҗемә итеп, ул басылып чыкты, бик матур, күргәнегез бардыр. Бәлки зур гына яшел тышлы алтын хәрефләр белән язылган китап ул. Аны шул русчадан татарчага мин тәрҗемә иткән идем. Шуннан бирле минем күңелем ислам диненә Ислам дине күңелемә кереп калды. И хәтта мин шигырьләремдә дә менә мондый юллар язам. Кайбер кешеләр бит үзенең милләтен дә танымый. Мин татар түгел, мин рус диеп, хәтта чеп-чи татарлар да шулай сөйләшә. Мин аларга каршы менә мондый сүзне әйтәм. Татар булуымны һич яшермим. Татар гына түгел, мишәрмен. Телгә, дингә сүз тидергәннәрне һич аямый тотып ишәрмен, дим мин. Берничә ай элек, бер, бәлки бер ел була торгандыр, дин турында мин дини язма язган идем. Менә шуннан бер өлеш укып китәм дә һәм шунда Фатыйха сүрәсен Шигырьгә салган идем. Менә шул сүрәне укыйсым килә сезгә. Бөтен кешелеккә хас тойгы-хисләр арасында иң мөһимнәре дип Аллага таяну, аның барлыгына инану, мәхәббәт, вөҗдан таләбе кебекләрне атый алабыз. Алар булмаганда адәми затның психикасы бозыла, үз-үзенә һәм киләчәгенә ышанычы җуела. Сабый өчен анасына сыену никадәр кирәк булса, олылар күңелендә Аллага сыену да шуның кадәр мөһим. Боларның нигезе бер үк, андый кичерешләр шәхескә акылы белән аңламаган һәм үзе хәл итә алмаган табигать һәм җәмгыять күренешләре алдында көчсезлеге аның психикасына зыян китермәсен, рухи үсешкә омтылучы акыл иясе булудан туктамасын өчен бирелгән. Тикмәгә генә Коръәнне ачып җибәрүче Фатыйха сүрәсе иңдерелмәгән. Бу сүрәдә турыдан-туры Аллаһы Тәгаләнең үзенә мөрәҗәгать ителә һәм аның нинди көчкә ия булуы күрсәтелә. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Аллаһкадан, Аллаһка шан, бары синең хөкемеңдә галәм, җиһан һәм башкасы. Син гадел вә мәрхәмәтле, син рәхимле вә шәфкатьле, хисап, кыямәт көненең син бит бердәнбер патшасы. Гыйбадәтләр бары сиңа, ялварабыз ярдәм сорап, сагынабыз яклау, сыгынабыз яклау көтеп. Синнән генә өмет итеп. Мәрхәмәтең иңгәннәрнең юлына китер хак эздән, нәфрәтең төшкәннәр юлын, адашкан һәм әхлаксызлар юлын насыйп итмә безгә. Менә бу Фатыйха сүрәсе. Аннан соң минем моннан бик күп еллар элек язылган милләттәшләремә һәм балаларыбызга мөрәҗәгать итеп язылган бер шигырем бар. И туганым, гомерең буе бар диеп бер Алланы, бел Алланы, бар диеп белсәң Алланы, бөтен эшең җайланыр. Милләттәшем, син һәрвакыт бер диеп бел Алланы, бер диеп белсәң Алланы, көнең көнгә ялганыр. И кардәшем, ни кылсаң да һич онытма Алланы, истә тотсаң бер Алланы, һәр аткан таң алланыр. И балалар, атлагыз сез тик Аллаһ сызган юлдан, теләгәнгә ирешерсез, тормышлар булыр мулдан. Изге юл сайлаганнарның күңеленә иңсен дога, шәфкатьле, гадел булырга өйрәтә бары Хода. Менә монда безнең Чүпрәле районы, Мишәр районы мишәрләребез җыелган. Шуңа күрә үземнең мишәрләрем турында язган шигыремне укымыйча китә алмыйм. Җигеп атын, майлап күчәрләрен, күктән йолдыз төяп төшәрләрем, сүзен атып корыч тишәрләрем, болар бар да минем мишәрләрем. Җебегән белән дөнья исәрләрен бергә җыеп аркан ишәрләрем, эш гамәлдә янып пешәрләрем, барысы да минем мишәрләрем. Гамьсезләрнең ярты исәннәрен теле белән тотып кисәрләрем, бер-беренә карап үсәрләрем, бар да канәт минем мишәрләрем. Бик зур рәхмәт тыңлап утыруыгызга, барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Киләчәктә дә исәнлек-саулыкта күрешүләр насыйп булсын. Һәммәгезгә дә сау сәламәтлек, имин тормышлар, балаларыгызның игелеген күреп яшәргә язсын. Рәхмәт. Бәйрәмнәр белән тагын бер мәртәбә. Кунаклар белән таныштыруны дәвам итеп, сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Хаҗи һәм хәйрияче Фәрит Фәиз улы Мифтаховны чакырабыз. Рәхим итегез, Фәрит әфәнде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Җәлил хәзрәт, хөрмәтле хәзрәтләр, абыйлар, абыстайлар, килгән кунаклар. Инде мин сезнең алда басып торуым иң мөһиме тагын бер тапкыр сезнең белән менә шундый Мунчали укулары дип килеп, Чүпрәле районының халкы белән очрашып, сезгә тагын бер тапкыр инде мин 3нче ел монда киләм, шул бәйрәмгә. Дәүләт Советы депутатлары исеменнән бүген әле Разил Исмаилович Валиев һәм Ислам Ахмедзянов исеменнән дә алар бүген килә алмады. Безнең менә Идел журналының 25 еллык юбилее. Мин дә булырга тиеш идем, ләкин инде мин монда килдем, чөнки монда мин өйрәндем, сезне сагындым. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде менә бу бәйрәмне оештыручыларга, инде ничә ел алып баручыларга мин үземнең исемнән, Дәүләт Советы исеменнән һәм инде сезнең авыл халкы исеменнән дә рәхмәтләр әйтәсе килә, чөнки менә шул берничә кеше оештырып, менә сезнең авылны, районны без һәр җирдә Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә Мунчали авылы, Чүпрәле районы дип сөйләргә мактанабыз. Шундый кешеләр монда чыкканнар дип мактыйбыз. Шуңа күрә сезнең дәрәҗәгез арта. Инде киләчәктә дә сезнең яшәгән кешеләр, монда торган кешеләр сезнең белән горурланып, киләчәктә дә әби, бабай шул авылдан, без дә шунда кайтып яшәдек, ял иттек дигән, җәй көннәрендә шунда булган дип горурланып балалар булсын. Инде бигрәк тә менә безнең инде Дәүләт Советы депутаты Туфан Абдулловичның, Миннуллинның исемнәре бу авылда сеңеп калган дисәң дә дөрес булыр. Аның белән без һәрвакыт горурланабыз. Ул безгә остаз да булды, укытучы да булды. Шуңа күрә аның менә монда һәрбер кеше, әле мин килдем генә, әле һәрбер кеше искә дә төшергәндер инде аның. Әле күптән генә китмәсә дә безнең яннан, шуңа күрә аны көн саен искә төшерәләр, аның зур эзе калды, шулай ук Чүпрәле җирендә дә. Сезгә инде әле бүген без кич буе бергә булырбыз. Безнең инде үзебезнең менә һәрбер кешегә монда рәхмәтләре дә бар. Һәрбер кешегә ниндидер хөрмәт итүләр дә бар. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә-бергә матур тормышларда яшәргә насыйп итсен инде. Менә монда шулай бу безнең әле бу халык белән очрашу гына түгел, бу безнең үзебезнең милләтебезнең, динебезнең үстерүе мәсьәләсендә дә дини милли бәйрәм дип санала. Шуңа күрә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Киләчәктә дә ел саен шундый бәйрәмнәр узсын. Инде әле бүген җомга көне шундый бәйрәм булуы да тагын да бер шатлык. Күрешергә насыйп итсен. Бик зур рәхмәт. Диния нәзарәте рәисе урынбасары Нияз хәзрәт Сабировка кыска доклад өчен сүз бирелә. Мунчали укуларын дәвам итәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле җәмәгать, мин Сүземне Пәйгамбәребез алейһиссәламның бер хадисе белән башлап китәсем килә. Сөекле Расулыбыз алейһиссәламнан бер сахаба сораган: "Я Расулуллаһ, миңа ислам дине турында беркем дә сөйли алмый торган нәрсә сөйлә. Беркем дә сөйли алмый, сөйли алмаган нәрсәләр турында сөйлә", дип сораган. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйткән: "Кул аманту билла, thumma istaqim." Ягъни әйт, мин Аллаһка ышандым һәм тугрылыкны сакла. Ягъни ла илаһа иллаллаһ Мухаммадар Расулуллаһ дип әйт һәм хак юлда бул дип әйткән. Ягъни синең иманың сүзләреңдә һәм гамәлләреңдә чагылсын дип әйткән. Менә бу сүзләр бик кыска, ләкин бик зур мәгънәгә ия. Менә барыбыз да ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез, шулай бит? Барыбыз да Аллаһка ышанабыз, Пәйгамбәребез алейһиссәламны кабул итәбез, аңа иярәбез дип әйтәбез, ләкин кайберләребез әле фарыз гамәлләрне үтәми. Намаз укымый, Рамазан аенда ураза тотмый, хәрамнардан сакланмый. Шуңа күрә инде без менә Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйткәнчә, аманту билла, ягъни Аллаһка ышанабыз дип әйтегез һәм шул сүзләргә таянып гамәл кылыгыз, ягъни хак юлда булыгыз. Һәм инде Аллаһка иман китергәннән соң без әйткәнебезчә шөкер кылырга тиешбез. Һәм мин шөкернең өч төре турында кыскача гына сөйләп үтмәкче булам. Шөкер, ягъни Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләре, бүләкләре өчен рәхмәт әйтү. Аңа гыйбадәт кылып яшәү. Шөкернең өч төре бар. Беренче төре күңел белән шөкер итү. Ягъни күңел белән безгә бирелгән бүләкләрнең, нигъмәтләрнең хуҗасы Аллаһ икәнлегенә ышану. Без барыбыз да моңа ышанабыз. Шөкернең икенче төре тел белән шөкер итү. Ягъни әлхәмдүлилләһ, Аллаһ шөкер дип әйтү. Моны күбебез кылабыз, әлхәмдүлилләһ. Һәм шөкернең өченче төре, иң мөһиме, бөтен әгъзаларыбыз белән шөкер кылу. Ягъни Аллаһның кушканнарын үтәү һәм ул тыйган гамәлләр һәм ул тыйган нәрсәләрдән тыелу. Һәм монда инде намаз уку, ураза тоту, хәрамнардан тыелу керә. Мөхтәрәм җәмәгать, мин сезгә Пәйгамбәребез алейһиссәламгә иңгән бер аятны укып китәсем килә. Сөекле Расулыбыз алейһиссәлам бер төнне бик күп гыйбадәт кылган, елый-елый догалар кылган һәм Билал радыяллаһу анһу Пәйгамбәребез алейһиссәламнан сораган: "Я Расулаллаһ, ни өчен сез бу төнне гыйбадәт кылып, шулай елый-елый гыйбадәт кылып үткәрдегез? Аллаһ Тәгалә бит сезнең бөтен гөнаһларыгызны гафу итте." Һәм Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтте: "Миңа Аллаһ бу төнне бер аят иңдерде һәм бу аят мине елатты." Нинди аят? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна фи халкис самавати вал арди ва ихтилафил лайли ван нахари лааятин лиулил албаб. Дөреслектә җирнең һәм күкнең яратылышында, төн белән көннең чиратлашуында акыл ияләре өчен Аллаһның барлыгына, берлегенә, аның чиксез кодрәт иясе, рәхмәтле зат булуына бик күп дәлилләр бар. Чыннан да, әгәр без игътибар белән карасак, табигатебезгә, үзебезгә, без күрербез, Аллаһ Тәгалә безгә карата бик рәхмәтле зат. Ул һәрвакытта безгә үзенең бүләкләрен биреп тора, ризыкларын биреп тора. Без әйтәбез, Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Галәмнәрнең Раббысы Аллаһка мактау булсын дип әйтәбез. Әйе. Һәм без менә шуны аңларга тиеш, Аллаһ Тәгалә һәрбер мәхлугына үзенең ризыкларын бирә. Шуңа күрә инде без аңа шөкер кылып яшәргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр шөкер кылсагыз, мин сезгә нигъмәтләремне арттырып бирермен, ди. Менә Пәйгамбәребез алейһиссәлам бу аят турында уйланды, фикер йөртте һәм аңлады Аллаһка мохтаҗ икәнлеген, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып яшәргә кирәк икәнлеген бик яхшы аңлады һәм аның күзләреннән яшьләр агылды. Һәм ул әйтте, кем менә бу аятны укый, кем бу аятны укыса һәм уйланмаса, ул хәсрәттә булыр, диде. Кем бу аятны укыса һәм уйланмаса, ул хәсрәттә булыр, диде. Менә без Коръән укыйбыз, сүрәләрне беләбез. Без аларның мәгънәләрен дә белик һәм уйланыйк һәм тормышыбызны үзгәртергә тырышыйк. Мөхтәрәм җәмәгать, һәм инде бик мөһим Аллаһка ихластан шөкер кылу, ихлас күңелдән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өметләнеп. Бер риваять сөйләп үтәсем килә, шул риваятьне сөйләп, иншалла, вәгазебезне тәмамларбыз. Җәләлетдин Руми бу риваятьне безгә искә төшерә. Күп заманнар элек бер патша яшәгән. Ул патша бик гадел булган. Бөтен халык аны яраткан. Һәрбер кеше аңа рәхмәтле булган. Һәм бер фәкыйрь дә шул патшага үзенең рәхмәтен әйтергә теләгән. Һәм бүләк тә бирергә теләгән. Озак кына уйлаган, мин патшамга нәрсә бүләк итә алырмын икән дип. Һәм үзендә бер иске чүлмәк барлыгын искә төшергән. Шул иске чүлмәккә су тутыра һәм патша сараена юнәлә. Юлда аңа бер кеше очрый һәм сорау бирә, Син кая барасың? Бу фәкыйрь әйтә, Мин патша янына барам. Аңа рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул гадел, халык өчен кайгыра, тырыша. Һәм менә бу чүлмәкне бирәсем килә, дип әйтә. Теге кеше көлеп җибәрә. Патша бит синең чүлмәккә мохтаҗ түгел, аңа синең чүлмәгең кирәк түгел. Фәкыйрь әйтә, Мин патшамга минем чүлмәк кирәк булмаса да, мин аны ихластан бирәсем килә. Чөнки мин аны яратам, ул халык өчен тырыша, дип җавап бирә һәм үзенең юлын дәвам итә. Патша сараена килә, патша аны кабул итә, бүләген дә ала һәм патша шундый сүзләр әйтә, Бүләкнең нинди булуы мөһим түгел, ә бүләк нинди күңел белән бирелә, менә шунысы мөһим. Һәм үзенең хезмәтчеләренә шул чүлмәккә алтын тутырырга куша. Алтын тулы чүлмәкне фәкыйрьгә кире кайтара. Менә күрәсезме, мөхтәрәм җәмәгать, бу фәкыйрь үзенең кечкенә гамәле белән ихластан кылганга күрә, кечкенә генә гамәлне, кечкенә генә бүләкне ихластан биргәнгә күрә, Аллаһ Тәгалә аңа күп итеп кайтарды. Алтын кайтарды. Менә без дә әгәр Аллаһ Раббыбызны истә тотып, Ул безгә биргән нигъмәтләре өчен шөкрана кылып яшәсәк, Аллаһ һичшиксез безнең тормышыбызга бәрәкәтен, рәхмәтен бирәчәк. Һәм шөкер кылганда, менә шөкер әгъзаларыбыз белән шөкер кылу дигәнне без шулай ук бик яхшы аңларга тиеш. Монда хәрәмнәрдән дә тыелу керә. Хәрәмнәрдән тыелу. Монда хәмер эчемлекләр, зина, гайбәт, ялган һәм башка шундый начар гамәлләр керә. Һәм хәрәмнәрдән тыелу бик мөһим, мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр хәрәмнәрдән тыелсак, Аллаһның кушканнарын үтәсәк, без Аллаһның сөекле бәндәләре булачакбыз. Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәсе булу бик зур бәхет, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгалә үзенең сөекле бәндәләренең догаларын кабул кыла һәм аларны бәхетле итә. Аллаһ Раббыбыз барчабызны да разый булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәм тагын бер доклад өчен сүз бирәбез. Ислам дине кабул ителүнең 1000 еллыгы исемендәге Югары мөселман мәдрәсәсе мөгаллиме, Борисоглебск бистәсе мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиевкә рәхим итегез. Әмин, вассалату вассаляму аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Мөхтәрәм җәмәгать, әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Мөбарәк булсын ошбу җыеннарыбыз, милли хисләребез, дини хисләребез яңарган мизгелләрдә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның китабыннан яки Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләреннән берникадәр мәгълүмат бирү, иншаАллаһ, урынлы булыр. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә аңлаткан иде, Адәм баласы йоклаган вакытта шайтан өч төенне бәйләп куя. Йокыдан торгач, ул өч төенне чишәр өчен, Беренчесе, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, уянгач та, Әлхәмдүлилләһилләзи әхьяна бәгъдәмә әмәтәнә вә иләйһин нушур, ягъни Аллаһ Раббыбызга шөкрана кылып, мактау булсын Раббыбызга, ул безне үлгәннән соң терелтте, ягъни йокыдан соң уятты һәм без аңа кайтучылар дип, әгәр дә Раббыбызны искә төшерсәк, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, икенче төенне чишәр өчен, Ул да булса тәһарәт алырга кирәк. Өченче тиен чиш, өченче төен чишелер иртәнге намазны уку белән, дип аңлатты Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Инде Җәлил хәзрәт авылны саклау турында әйтеп узды. Һәр хәлдә татарны саклау, татарны сак, татар ни өчен сакланган дигәндә, бәлки, әгәр дә без башка төбәкләрне, әгәр дә без Рәсәй буенча төрле регионнарны алып карасак, әгәр дә без Дөньяның башка кыйтгаларын, чит илләрне алып карасак, татарны татар итеп саклаган нәрсә ул да булса ислам дине. Ул да булса ислам дине, мөхтәрәм җәмәгать, татар кешесе кая барса да үзенең үзендә ислам сыйфатларын булдырырга, тудырырга, тәрбия кылдырырга тырышты, әлхәмдүлилләһ. Шул сәбәпле кая гына барса да мәчет төзергә, кая гына барса да кечкенә генә булса да мәдрәсә яки берәрсенең йортында укулар оештырырга, Балаларга дини нигезләр аңлатып, туган телебезне сеңдерергә тырышты халкыбыз, мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шул сәбәпле татар милләте шу дәрәҗәдә булса да инде сакланып калган дип уйлыйбыз. Аллаһ Раббул Гыйззә Коръән Кәримдә Ва гыйбадур рахманилләзина ямшуна алал арды хауна ва иза хатабахумул җаһилуна калу салама дип Аллаһ Раббыбыз әйтте. Аллаһның коллары, ягъни рәхмәтле Аллаһның булган коллары, алар җир йөзендә йөргән вакытта тынычлык белән, иминлек белән йөрерләр диде. Тынычлык белән, иминлек белән йөрерләр һәм Аллаһ Раббыбыз әйтте, Вә иза хатабахумул җаһилуна калу салама, әгәр дә аларга наданнар, башкалар төрле начар сүзләр әйткән вакытта да сабыр итәрләр, бәлки сезгә тынычлык булсын, сезгә иминлек булсын дип, чыннан да мөселманнар ничек иттереп әссәламу алейкум дип исәнләшә торган булса, бер-берсенә тынычлык теләсә, хәтта башка милләтләргә, өммәтләргә дә тынычлык, иминлек теләп аралаша торган булса, мөхтәрәм җәмәгать, безнең халкыбыз һәрвакытта, һәр җирдә шулай булды. Безнең татар халкы нинди сыйфатларга ия дигәндә, бәлки күндәмлек, бәлки кирәк урында гайрәтлек, бәлки сабырлык, түземлек кебек сыйфатлар, мөхтәрәм җәмәгать, каян алынганнар соң болар дигәндә, билгеле бу сыйфатларның нигезләре динебезгә килеп тоташа. Намаз укыган кеше, ураза тоткан кеше, хаҗ кылган кеше, аның сабыр итми чарасы юк. Сабыр итмичә, намаз укыганда сабыр итмичә укып булмый. Ураза тотканда менә, әлхәмдүлилләһ, 30-32 градуслы эссе челләләр бар иде, 19-20 сәгатькә якын ураза тоткан кардәшләребез инде тоялар, мөхтәрәм җәмәгать, анда никадәр сабырлык кирәклеген. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһының ярдәме булды. Инде Рамазан аенда ураза тоту, бәлки халыкка сорау биргән вакытта, нәрсә ул, туганым, ураза, уразаны нәрсә итеп күз алдына китерәсең дигәндә, күпләр гадәттә ризыктан яки судан тыелып тору дип аңлата. Ләкин, җәмәгать, бу камилрәк, бәлки Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, Ләйсә ссияму минәл әкли вә шурб, ягъни ураза тоту әле ул ризыктан яки судан гына тыелып тору түгел, диде. Ягъни сусыз яки ризыксыз тоту гына булу гына түгел ураза тоту, иннәмәс-сыям минәл ләгви вәр-рафәт, ягъни Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, чын ураза ул бәлки начар сүздән, чын ураза ул әле бәлки бозыклыктан, яманлыктан тыелу дип аңлатты асылын Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Шуңа күрә Рамазан аенда ураза тоткан вакытларыбызда да төрле буш сүздән, гайбәттән, ыгы-зыгы, ызгыш-талаштан инде имин булырга тырышып, сабырлык, телебезне сабырлыкка күнектереп, гамәлебезне сабырлыкка күнектереп, мөхтәрәм җәмәгать, һәрбер адәм баласы сабыр итәргә тырышты. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбыз кабул итсен. Хаҗ кылучыны алып карасак та, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, әгәр дә кем дә кем хаҗ кыла икән һәм хаҗ кылган вакытта ләм ярфус вә ләм яфсук, ягъни бозыклык кылмаса, начарлык эшләмәсә генә, Өенә әйләнеп кайткан вакытта әнисеннән туган сабый бала хөкемендә әйләнеп кайтыр гөнаһсыз булып, дип әйтте Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Хәтта хаҗ кылган вакытта да, димәк, аның хаҗның кабул булу, хаҗның, бәлки, Аллаһ каршында әҗерле-саваплы булуның да шартлары булып, аларның берничәсе менә шушы бозык сүздән, начарлыктан, бер-берең белән ыгы-зыгыдан, талаштан, бәлки гаугадан тыелу, болар бөтенесе сабырлык, болар бөтенесе безнең халкыбыз, милләтебездә, өммәтебезгә, мөхтәрәм җәмәгать, сабырлык белән, түземлек белән үтеп кергән һәм милләтебезне кече яшьтән тәрбияләгән. Шуңа күрә өммәтебез, әлхәмдүлилләһ, кая гына барса да, безнең татар халкы сабырлык күрсәтеп, тырышлык күрсәтеп, инде гайрәт күрсәтеп, Дин буенча яшәгән һәм үзенең асылын, үзенең, бәлки, татар, мөселман өммәтеннән булуын югалтмаган. Менә шушы хакта сөйләп үтәсем килде һәм вәгазь-нәсыйхәтнең ахырында Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә бирелгән сорауны аңлатып үтәсем килә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә сорау бирделәр, Я Расүлуллаһ, кыямәт көнендә без Аллаһ Раббыбызны күрербезме? Кыямәт көнендә Аллаһ Раббыбызны күрербезме дип сорау биргәндә, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Көндез болытлар булмаганда кояшны күрәсезме? Төнлә айны күрәсезме? Дип сорау бирде. Әйе, аерым ачык күрәбез дип билгеле Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Менә шуларны аерым ачык күргән шикелле, бәлки Аллаһның коллары да күрерләр. Аллаһның коллары да күрерләр һәм Аллаһ Раббыбыз белән очрашырлар һәм Аллаһ Раббыбыз Кыямәт көнендә, бәлки, гөнаһлар, гөнаһ ияләре булган затларын да, мөэминнәрне гафу итеп, җәһәннәмне, җәһәннәмгә инде керә торган, җәһәннәмгә инде җибәрелгән колларын да гафу итеп, җәннәткә борыр, җәннәткә юнәлтер, иншаАллаһ. Бу Аллаһ Раббыбызның олуг булган рәхмәте үзенең коллары өчен һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, ахырда бер кеше калыр, диде. Җәннәткә соңгы булып кергән кеше нинди дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, ул Аллаһ Раббыбыз каршында теләк теләр, Я Раббым Аллаһ, аны җәһәннәмнән чыгарганнан соң әйтер, Я Раббым Аллаһ, миңа җәһәннәм янында басып тору бик авыр. Шушы гына үтенечемне үтәсәнә, шушы гына үтенечемне кабул итсәнә, я Раббым, моннан соң бүтән үтенеч сорамас идем, бүтән нәрсә белән мөрәҗәгать итмәс идем, дога кылмас идем, дип шулай сөйләгән вакытта Аллаһ Раббыбыз кат-кат сорагач, инәлгәч, ялынгач, бу бәндәнең догаларын кабул итеп, аны җәһәннәмнән ераклатыр. Җәннәт һәм теге кеше әйтер, Я Раббым Аллаһ, мине инде җәннәткә якынайтсаң иде, дияр. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бик зур рәхмәт, Рөстәм хәзрәт. Төп оештыручыларның берсе Илмир әфәнде Измайловны бирегә чакырабыз һәм шулай ук Матак авыл советы җирле үзидарә рәисе Валерий Михайловны да бирегә чакырасыбыз килә. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хәерле көн, хөрмәтле Мунчали халкы. Барыгызга да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә шушы чараны исәпкә алып, менә шушы чарага килгәнегез өчен, менә шушы чараны матурлаганыгыз өчен барыгызга да чын күңелемнән бик зур рәхмәт. Ходай үзегезгә дә исәнлек, саулык бирсен, киләчәктә дә очрашулар булсын, киләчәктә дә Мунчали укулары дәвам итсен. Ә безгә барыбызга да исән-сау менә шушы мәйданга җыелып, кулыбызны күтәреп, Ходайдан Тагын саулык сорап, дога кылырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Бәйрәмебезне завершаем. Шуның белән беренче частьне безнең әле мәктәптә дәвам итәчәк. Мин беләм, что сөйләргә теләүчеләр бик күп, но шулай да инде бөтенегезне дә монда сөйләтеп бетерә алмыйбыз, кайберегезне мәктәптә сөйләтербез. Безнең оештыру комитеты исеменнән әзерләгән бүләкләр бар иде. Рөхсәт итегез шуларны тапшырырга. Администрациядән Айрат Фиркач инде китте. Ул үзенең бүләген калдырган иде. Безнең Фәрит Фәизович килеп җитә алмаган иде. Хөрмәтле Фәрит Фәизович, сезне сәхнәгә чакырасыбыз килә һәм ул миңа тапшырып калдырды. Фәрит Фәизович килгәч, лично үзегез тапшырырсыз диеп. Чүпрәле муниципаль районы башлыгы Александр Валерьевичның рәхмәт хаты. Менә бу бәйрәмне оештыруда катнашканы өчен, менә шушы бәйрәмдә ул инде быел өченче тапкыр катнаша. Безнең бәйрәмебезне калдырмый. Фәрит Фәизович, бик зур рәхмәт сезгә. Бабай исеменнән менә шушы рәхмәт Икенче тагын приятный миссия. Без инде киңәшкәннән соң менә шулай уйлаган идек. Мунчали авылына, аның яшәешенә, аның халкына, гомумән авылга ярдәм иткән, булышып яшәгән, булышып торган һәрбер якташыбызны, һәрбер хөрмәтле кешебезне барлык эшләгән эшләрен исәпкә алып, аларга Почетный гражданин села Мачалей дигән исем бирергә. Менә без аны беренчесен Туфан абыйга тапшырган идек. Менә шушы мәхәббәт бинаны безгә төзетергә ярдәм иткән өчен һәм авылның мәдәни мәдәниятен үстерүдә үзеннән зур ярдәм иткән өчен аңа тапшырган идек. Икенче, икенчесен хәтерләсәгез, узган ел Дания апага тапшырдык, Дания Асхатовнага бөтен эшләгән эшләре өчен, бөтен эшләгән эшләрен, ярдәмнәрен исәпкә алып, аңа тапшырган идек. Менә быел инде өченче кешегә тапшырасыбыз килә, рөхсәт итсәгез, авыл халкының соравы буенча общий мнениегә килеп, менә Матак авыл советы җирлеге үзенең постановлениесен, карарын чыгарды, рөхсәт итегез шушы карарны укып бетәргә һәм шуны тапшырырга. Постановление главы Матакского сельского поселения Дрожжановского муниципального района Республики Татарстан номер 11 от 29 июля 2014 года о присвоении почетного звания гражданина Матакского сельского поселения. На основании положения о почетном звании почетный гражданин Матакского сельского поселения Дрожжановского муниципального района Республики Татарстан, рассмотрев представление комиссии по присвоению почетного звания за большой вклад в развитие и активное участие в общественной жизни села, постановляю присвоить почетное звание почетный гражданин села Мачалей Дрожжановского муниципального района Республики Татарстан, заслуженному работнику лесного хозяйства Республики Татарстан Халитову Ирфану Измайловичу. Ирфан Измайлович, рәхим итегез, сез моңа достойны, сезнең эшләгән эшләрегез, электән эшләгән эшләрегез бик күп, без инде сезгә күптән бирергә тиеш идек аны, но менә Ходайдан бүген вакыт җитте. Без сезгә с удовольствием аны тапшырабыз. Һәм менә бу тагын бер документы. Һәр елны менә бу бәйрәмнәрдә оештыруда ул башлап йөрүчеләрнең берсе безнең. Аңа чын күңелдән рәхмәтебезне әйтеп, менә шушы Коръән китабы электронный ручка белән укый торган Коръән китабын чын күңелдән аңа, аңа бүләк итәсебез килә. Ирфан абый. Тагын бер кат хөрмәтле кешебез Дания Асхатовны сәхнәгә чакырасым килә. Ул Мунчали авылының почетлы гражданины. Дания Асхатовна, сезне сәхнәгә чакырыйк әле. Сезнең әйтәсе сүзегез дә бар иде. Без, Мунчали халкы, сезне һәрвакытта хөрмәт итә, һәрвакытта яратып каршы ала. Бүген дә сезнең кайтуны көттеләр. Рәхмәт сезгә бик зур вакыт табып, Мунчалигә килә алганыгыз өчен, безнең шатлыкларыбызны уртаклашканыгыз өчен, сезнең ярдәмнәрегез өчен, барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Һәм сезгә дә оештыру комитеты исеменнән менә шундый электрон ручка белән укый торган Коръән китабын чын күңелебездән сезгә бүләк итәбез, Дания апа. Чәчкәләр дә күп булды икән. Мунчилиләр, авыл, авылдашлар, бәйрәм белән барыгызны да, исән-сау булыгыз, тыныч тормышларда торыгыз. Һәрбер йорты, һәрбер йортыгызда балалар үссен, авылыгыз кешеләр, кешеләр, яшьләр күп булсын, барсы да кайтсыннар, рәхәтләнеп балалар үссеннәр шушы авылларыгызда. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, Дания апа, рәхмәт. Тагын бер бүләгем бар иде. Илмир шул хәтлек тырыша сезнең авылыгыз өчен. Вот, бер бүләк алып кайткан идем. Миңа була, да, Дания апа? Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Илмирга. Тагын тагын да шулай җыелырга булсын. Вот. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Дания апа. Минем бәйрәм кебек булды инде бу. Дания апа. Сезне Тагын бер бүләгебез бар, тагын бер хөрмәтле кешебезне атап үтәсем килә. Ул безнең Ильяс хәзрәт. Менә шушы Мунчали укуларын оештыру, гомумән ул укуларны оештыру, ул аның проекты, ул аның өстендә эшли. Менә бу бүгенге Мунчали укуларының да төп оештыручысы Ильяс хәзрәт сез. Сезгә чын күңелебездән рәхмәтебезне җиткерәбез, сәхнәгә чакырасым килә, Ильяс хәзрәт. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Киләчәктә дә Мунчали авылын ташламассыздыр дип уйлыйм. Менә сезнең руководствода, сезнең тырышлык белән, сезнең ярдәм белән бүген менә өченче тапкыр Мунчали укулары үтте. Киләчәктә дә бу укулар дәвам итсен иде. Дәвамлы булсын иде. Сезгә Ходай исәнлек, саулык бирсен иде. И бергә-бергә тагын озак еллар менә шушында, шушы мәйданда күрешергә насыйп булсын иде. Сезгә дә менә бу электрон ручка белән укый торган Коръән китабыбызны чын күңелдән бүләк итәсебез килә. Хәзер дога кылыр өчен Дамир хәзрәт сезне чакырасыбыз килә, рәхим итегез. Бүгенгесе көндә шушы Мунчәли укуларында бик күп вәгазьләр сөйләнде. Монда инде өстәргә калмады. Әмма ләкин сүзебезне шуның белән генә дәвам иттерәсебез килә. Шәһри Болгар манарасы язулыдыр башлары, Шәһри Болгар җир астында бар дәүлия башлары. Шәһри Болгарларга бардым сәфәр кылырмын диеп, Рәбига күлләрен күреп сәламәт булырмын диеп. Шәһри Болгар тау башында нәзер корбан чалалар, Габдрахман коесыннан шифа суы алалар. Бу безнең үзебезнең ата-бабаларыбыз тарихы турында. Безләребез тарихны да, телне дә, гореф-гадәтләребезне дә киләчәк буынга тапшырырга тиешле. Бүгенгесе көндә Монда килүчеләргә Аллаһтан рәхмәтләре яусын. Әмма ләкин без тагын яшьләрне күрергә теләгән идек. Яшьләребезне үзебезнең гореф-гадәтләребез белән, милли тәрбиябез белән, үзебезнең телебез белән киләчәк өчен тәрбияләү хакында күп эшләр эшләнә, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Әмма ләкин бүгенгесе көндә дә монда яшьләрне дә күрергә теләгән идек. Җәмәгать үзебезнең яшьләребезне ялгыш юлдан саклау өчен Бу бер чара. Тагын да башка чаралар бар. Безнең яшьләребез ялгыш юлга салафитлар юлына, хабашитлар юлына, вахабчылар юлына, сектантлар юлына, террористлар юлына басмас өчен нишләргә безгә? Яшьләр белән эшләргә кирәк, иншалла. Яшьләр белән эшләүне киләчәктә менә бүген әбиләр, бабайлар үзләренең оныкларына кайтып сөйләсеннәр. Киләчәк мунчали укуларына, иншалла. Тагын да күбрәк әбиләр, бабайлар белән оныклары килсен. Аллаһ тән рәхмәтләре яусын барыгызга да. Хәзер инде ошбу күркәм мунчали укуларын йомгаклап, Коръән сүрәсе укып, багышлыйбыз иншаллаһ. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһу ла илаһа илля хуал хайюл кайюм. Ла тахизуху синнатун ва ла наум. Лаху ма фис самавати ва ма фил арз. Садакаллахул галиyyul азим. Субхан раббика раббил иззати амма ясифун. Вассаламун алал мурсалин. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Илаһи амин дуа кылабыз. Аллаһумма архамни бил Куръан ваджғалаху ли имама ва нура ва худа ва рахма. Аллаһумма заккирни минху ма наситу ва ғалмиха жахилту ва ризикна тилаватаху ана лали ва тарафаннар яджғалху ли худжата раббил аламин. Ғаламның тәрбиячесе булган бер Аллаһ тәбәрәкә вә тәгаләмезгә шөкрана кылабыз. Һәм дә ошбу Мунчали җирендә бүгенгесе көндә көннәребезнең иң олугысы булган җомга көнебездә бергә-бергә гамәл кылдык. Хата кимчелекләре амәлләребез булса Аллаһ тәбәрәкә вә тәгаләмезнең афу кыл. Гафур рахим, гафур рахим, гафур рахим. Ә киләчәктә иншаллаһ тугры юлны турылап һәр беребезгә пак мөселман булып, Болгар бабайларыбыздан бүгенгесе көнгә кадәр килгән ислам динебезне хак динне алып барып иншаллаһ ошбу мәчет янында амәл кылдык. Барыбыз да иншаллаһ 5 вакыт намаз укучылардан булыйк. 30 көн роза тотучылардан булыйк. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә безнең безгә биргән аманәтләрен үтәүчеләрдән булып иншаллаһ пак мөселманнар булып хаклык белән яшәргә насыйп әйлә. Һәм дә ошбу кылган амәлләребезне үзеңнең ризалыгың өчен Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә үзеңә тапшырдык. Сөекле пәйгамбәребез нәбиденә Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм тулы шәфәгатенә ирешү хак хөрмәтендә Расулуллабыз нәбиденә Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең рух шәрифләре ишеттердек. Атабыз Адәм, әнкәбез Хава разияллаһу, барча пәйгамбәрләр, пәйгамбәрләребезнең әһле бәйтләре, барча әнбиялар, әүлиялар, мөсәлимнәр, сахабалар, чәһиярлар, изгеләр, шәһри Болгар вә биләр изгеләребез, Кудукоз вә хәзрәтләребез, Мирза Эйшан хәзрәтләребез, олуг галимнәребез һәм дә ошбу бүгенгесе көндә искә алган Туфан ага Абдулла абзый улы Миңнуллин бабайның да Раббим Ходаем галим бабабызның рухына ирештер, рухын шат кыл. Һәм дә шулай ук ошбу җыенны оештыруда ярдәм итүче кемнең генә көч куйды, мал көчеме, фикер көчеме, ошбу Дания апага да Аллаһ рәхмәтләре ирешсен. Һәм дә анардан, һәм дә һәр беребездән дәвам итеп торучы Шәрипҗан бабай углы Рәстәм кардәшебезнең дә рухына ирештереп, рухын шат кыл. Һәм дә ошбу күркәм мәҗлескә килеп, газиз әти-әниләребез, әби бабаларыбыз, канна-канаталарыбыз ягыннан 7 буын алып 70 буынга кадәр ике яктан да тирә күршеләрме, ошбу Мунчали карьясындамы, Мәгъриб белән Мәшрик арасындамы, өсләребездә вә җилкәләребездә хаклары булган нинди генә әрвахлар дөньясы бар, барча әрвахлар дөньясына да ахирәт иман өчен, каберләрендә юлдаш өчен, мәхшәр көнендә күләгә булмак өчен, мизанда изге гамәлләр авыр кылынып, сират күперен яшен тизлегенә кичеп, иман әһелләренең урыннары җәннәттә булсын. Хата имчеләре булган әрвахларның хата имчеләрен афу кыл. Гафур рахим, гафур рахим, гафур рахим. Бүгенгесе көндә дә нинди дә булса язык эшләгән булсак, Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә үзен кичер. Киләчәктә туры юлны турылап, барыбызга да сәҗдә хәлләр булып яшәргә насыйп ит. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Тамам. Бирәхмәтикә.